Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сақманов, Илмәк. Он бишенче бүлек. Вилсур Садыйков үзен рәсми бүлмәдә шул тиклем мыскыл итүне, бигрәк тә дошманының банктан шактый акчаны суырып алуын әлбәттә инде гафу итә алмады. Тәрҗемәи хәленең шәптән түгел икәнлеген үзе генә белә. Әйтерсең лә кара Илмәк каткан бармакларын муенына төшерергә әзер тора. Сақманов белән очрашуның нәкъ 3нче көнендә шәһәргә караңгылык пәрдәсе төшкәч, ул мәзһәптәшләрен җыеп алды. Эдельвейс башлыгының күзләрендә адаштыргыч җәяүле буран уйный. Чырае сытык, күңелсез, кечкенә мыегы явыз тырпайган иде. Җыелышны кереш сүзсез, бисмилласыз башлыйм. Заманасы шундый. Мин, чын демократ буларак, сезгә ышанып дилбегәне бушаттым. Ирек куйдым. Бик зур хата эшләгәнмен. Ышанычымны акламадыгыз. Ак кагаз кебек чиста күңелемә тап төшердегез дип, сүзен каршысында тизелешеп утырган баш кисәрләрен, тән сакчыларын, куштаннарын әрләүдән башлады. Мәгънәле тукталыш ясап, күз карашы белән барчасын сынап чыккач, рәнҗүле, үпкәчел чыгышын дәвам иттерде. Нык бәдәнле, бүлтәеп торган мускуллы, кыска муенлы, буш күзле, кечкенә башлы егетләр берни аңламыйлар. Орынтын җыелышның мәгънәсен абайламыйлар. Сақмановның паханнарын шерик төп башына утыртуыннан әле берәү дә хәбәрдар түгел. Аның бу ялгышы, хатасы соңрак мәгълүм булачак. Сез кемнәр? Тигешле көйне уйнар өчен кирәкле уен кораллары, флейталар, барабаннар, скрипкалар. Әмма сез мин кушкан көйне генә башкарырга тиешсез. Фирма сезгә мул итеп түли. Шуның өчен аңа акыллы, зирәк, авыты, мылтык эчендәге пуля кебек турылыклы хезмәт итәргә тиешсез. Шунда гына без Сақманов Ваһаповларның бүре йөрен җиңә алырбыз. Дөресме? Кабан дуңгызлары кебек янтау терәп утырган таза егетләр җавапның нинди булырга тиеш икәнен чамалыйлар. Дөрес, бик дөрес дигән бердәм җавап алына сорауга. Артык тыныч, беспечно яши башладык дип сүзен ялгап алып китте хуҗа. Ират рәхәт, мул тормышка өйрәнсә, сугышчы булудан туктый. Ул борын-борыннан җир, су, сары тимер, хатын кыз өчен яу тоткан, рышкан, сугыш кырында ятып калган яисә рәхәттә йөзгән. Без үз вазифаларыбызны үтәми башладык. Игътибар иттегез микән? Соңгы вакытта инициатива безнең кулдан китте. Без гел соңга калабыз. Чөнки сүлпән, мыштыр, акрын кыймылдыйбыз. Безнең көрәш алымнарына яңалык җитешми. Без кизәнәбез, алар суга, без яныйбыз, алар кура. Шын күннән тегелгән футбол тубы кебек түгәрәк такыр башлы юнсезнең Вилсурны бүлдерүгә кыюлыгы җитте. Максимович, сез ментларны күздә тотасызмы? Сорау бирүче тотнаксыз бәндә ягына борылып та карамыйча, нутыкчы, бер бал кашыгы Абхаз аджиксы капкан кешедәй чырайын бозды. Азау тешен суырып алды. Һавада сул кулын уйнатып төшерде. Улы алтын балдактан төшкән нурсыз яктылык сорау бирүченең йөзен сыдырып, тырна бузгандай булды. Тыссыз сорауларга соңыннан вакыт бириләр. Сүз Сақманов бандысы турында бара. Алдан Мансур Мәүлетовичны югыттылар. Андрей Северцев белән ничә сыналган турлыклы хезмәттәшебез янып үлде. Хезмәттәшебез сүзенә кызыл басым төшерде. Өйгә ут төртүчеләрнең шул җинаятьчеләр шайкасы булуында бер мыскал шигендә юк. Исбат итә алмадык, эзләүче булмады. Расих Идрисовны, Буланны югалттык. Аның мәйите дә табылмады. Кыйга төшкән балта кебек юкка чыкты. Умырзая ресторанында булган вакыйганы искә төшерегез. Аның иясе Ленар Дин Мөхәммәтовны көпә-көндез пистолеттан атып үтерделәр. Көнбатыш һәм мөселман илләрендә президентларны һәм шейхларны гына шулай дөмөктөрәләр. Ленар кебек кысмыр, сукыр бер тиененә табынган карун өчен мондый чагыштыру әрәм инде. Эффект өчен кирәк. Без иписез дә яши алабыз. Безгә эш бир дигән шук уен зиһене аша үткәреп, тавышын акрынайта төшеп, хәтта пышылдауга күчеп дәвам иттерде. Дин Мөхәммәтов эшен әүвәл безнең дустыбыз, түбәбез Алексей Тимофеев алып барды. Ул җинаятьчеләрнең эзләренә төшкән, кара йылан Сақманов Ваһаповларның койрыгына баскан иде. Үзенең һәм дусларының фаш ителүеннән коты чыккан Гаяров эшне алып баруны үз кулына алды. Аның яшкаралыга чыгып бу үтерүнең шаһиты булган хатыннар белән очрашып, кайсын майлап, кайсын куркытып кайтуы мәгълүм. Тегеләр алдан биргән таныклык күрсәтмәләреннән дә баш тартканнар.
Эшне ипләп кенә ябып ятмышлар. Янәсе Ленардин Мөхәммәтов төркемнәр арасындагы гадәти сфера бүлүше корбаны. Битте китте. Такыр баш янә калыкты. Тимофеев баш күтәрсен, министрга кирсен. Синең шикелле шыр тилеме ни ул? Аның башы ике түгел, әле генә майор дәрәҗәсен алды. Гаяров аның турыдан-туры начальнигы. Озын сүзнең кыскасы. Мыйгыгыз тышкан исен сизми башлады. Безнекеләрне сукыр куяннар урынына кыралар. Сездән рәтле башлы тәкъдим юк. Байбаклар кебек йоклыйсыз. Сакмановны алырга кирәк дип уңышлы тәкъдим белән чыкты киптерелгән мүктәй иренле куштаны. Ашыкканлыгын аңлады бугай, тавышы киселеп чыкты. Җирнең кояш тирәсендә әйләнүе, бәрәңгенең безнең якта елына бер генә тапкыр өлгерүе, күз артыннан кыш килүе кебек үк исбатлауны таләп итмәгән аксиома иде бу. Телеграф чыбыгындагы шыпшыклар төсле рәт булып утырулары да шуның өчен иш. Ничек, ни рәвешле, кайчан кебек сораулар күши иде уйларга өйрәнмәгән миләрен. Шефның шул мәсьәләне кабыргасы белән куюы да табигый яңгырады. Риза, бу изге эшкә кем алына? Нормаль йөрәклеләр бармы әле арабызда? Табигый ки, берәү дә хәтта алырга дип тәкъдим иткән иптәш тә бу дымлы эшне үз җилкәсенә салуны сорап кул күтәрергә ашыкмады. Кеше үтерү премия яисә гонорар алу түгел шул. Сакмановы да гади пуля алмый пычак шуып төшә торган эт җан бит. Кулына эләксәң. Барысы да өстәлнең аргы башында бер үзе утырган Вилсур ягына борылырга куркып, кайнатасына күтәрелеп карарга уялган тәүфиклы киленнәр кебек күзләрен идәнгә, туфлия, Adidas аяк киеменә төшерделәр. Бүлмәдә кабырстан тынлыгы урнашты. Ош яңа кушаматлы экспедитор штатында утыручы Николай Федорович алда торган бурычның мөхәддәслеген аңламаган булып чыкты. Иске гадәте буенча сызгырып куйды. Изге дип инде ментовкага эләксәң, әүлиялыгыңны тиз чыгарырлар. Сакманов фликларында туган анаңның исемен оныттырырлар. Миеңнең буразналары тигезләнер дип карышты. Николай Федорович яшь буенча арада иң өлкәне, хөкүмәт сәүдә оешмасыннан килгән тәҗрибәле кеше, таныш белешләре күп. Малай шалай алдында юк-бар сөйләп утырган өчен ачуы күңел күленнән ташып чыгарлык булып кайнаса да, Вилсур түзде. Маңгаендагы кичтеки яра әзен малай чакта егылу галәмәте генә капшау белән канәгатьләнде. Аңа кызарга ярамый, иртәрәк әле. Николай Федорович, син мәсьәләгә тар киләсең. Причем монда ату, үтерү, үч алуның алымнары тормышның үзе кебек бай һәм төрле-төрле. Без коммунистлар, Ленин, Сталин бабаларыбыз сызган юлдан барабыз. Алар ахырына җиткерә алмаган изге эшне дәвам иттерәбез, диде Вилсур, хөкемдар кыяфәткә кереп. Коммунизмны төзеп бетерүдә безгә тапшырыламы әллә дип белешүне кирәк тапты мүк иренлесе. Төрттөрүне бәгренә үткәрмичә генә пахан сүзен дәвам иттерде. Абзагыз әйтте диярсез. Коммунистлар барыбер хакимияткә киләчәк. Минем исемнең тамырына игътибар итик. Владимир Ильич Ленин. Суры нәрсәне аңлата инде, дип сорады фәнгә мөкиббән киткән бер штыры. Мондый ук сорауга Эдельвейс ширкәте башлыгы әзер түгел иде. Белмим дип тә әйтә алмый, әйтсә, хәчтерүшләре алдында абруе төшә. Чит ил сүзе, иркәләү, назлау булыр дип уйлыйм. Анысын әнкәй өстәгән. Читкәрәк киттек. Коммунистлар шәхси милеккә каршы килешмәүчән сугыш ачып, шул юлда җаннарын фида кылганнар. Без дә искелек хурафатлары белән үзебез белгән алымнар ярдәмендә көрәшергә тиешбез. Садыйковның тел төбен, логикасын аңлавы кыен. Әле генә Сакмановны юлдан алып ташлау турында сүз алып барды, хәзер әнә кая кирип китте. Коммунизм төзү, искелек калдыкларын юк итү. Фикеремне аныклыйм. Сакмановның Северный поселогындагы йортына, базасына ут төртү, бомба, граната ташлау турында сүз бара. Башка вакытта әрсез, гаяр, акча белән хатын-кызга һәрдаим аш, мут күзләр янә түбәнгә, паркет идәнгә, аяк киемнәренә егылды. Берәүнең дә үз ирке белән бу әшәке эшкә алынасы килми. Кем яхшы белә ул тирәне? Тынлыкны бузарга чебене дә юк ичмасам. Янә аш яңак сүз катты. Ринат, яхшы белән мин Сакмановның андый утарын дип мактанган иде. Бәлки ул алыныр. Рәнҗүе дә бар. Нәрсәсез, Ринат та Ринат, дип күтәрелеп бәрелде шул гарәбе төсле шем кара егет.
7 айдан ук дөньяга чыгарып ташлаганы өчен әнисен дә гафу итмәгән Ринат бик үпкәчел егет. Сакмановка үче көчле булса да, курку хисе куәтлерәк иде шул. Мине мингерәү менде. Төрмә ишегенең тимер йозаклары, шыгырда башла торган авыр ишекләре, елау, сыктау, кычкырулар әле дә колагында зыңлап тора. Миңа гына дөнья килеп терелгән мәллә. Юлны иретермен, этләре туманны агыла бетермичә, анда ничә делать? Зверь! Икенче катта кул пулемет әзер тора диләр. Вильсур күтәрелеп бәрелде. Бар үпкә ашуларының кайнар, пычрак ташкынын яраннары башына агызды. Ярларыннан чыкты, кар сулары булып ташыды, шоңгылларны тутырды. Сез, куркак жаннар! Барыгыз, дивана башларыгызны хатыннарыгызның, фахишәләрегезнең итәкләр астына яшерегез. Сакманов бандитлары хартыгызны кисеп алып, шашлык ясасын. Шушка итеннән тәмлерәк булыр. Эшсез ятып симереп беттегез. Парын чыгарып ярларына кайтып төшкәч, ягымлы, игелекле тавыш белән сорап куйды. Бәлки, Роман, син алынырсың бу эшкә. Йортны саклаган кеше буларак, капиталга каршы көрәшеп ал. Юк, булмый. Минем бабам бай кеше булган. Авылда 2 ташпулаты булган. Аны раскулачив иткәннәр диләр. Бабамның якты истәлегенә тап төшерергә хакым юк. Аннан соң безнең үзгәрәк тәкъдим дә бар иде, диде Гөмбә бик җитди генә. Ярый, бу мәсьәләне әлегә калдырып торыйк. Хәзерләп бетерәсе булыр. Хәзер алар ширкәтнең малына кул сузалар дип, тавышына шарасыз өметсезлек төсмере биреп, киная белән тәмамлады фикрен Эдельвейс ширкәте хуҗасы. Кемгә сүз бирергә? Ниндирәк тәкъдимнәр, теләкләр булыр? Төймә тишекләре киңәйгән коңгырт пинжәкле, очлы иякле, төсен билгеләве кыен күз төпләренә кара дуга төшкән Васек кушаматлы Василий Яковлевич аякка басты. Ул утны суны кичкән адәм. Вильсурның кыек-мыек шөгыльләре буенча уң кулы, акыллырак сүз көткән иде пахан аңардан. Ул шул ук тузлы балык башын чәйнәргә кереште. Андрей Северцевны, аның белән бергә кара күмергә әйләнгән дусларыбызны харап иткән бәндәләрне табарга иде. Янган җирдә кигән ис кала барыбер. Барып иснәп кайт, дип төпле киңәшен бирде Вильсур әүвәл. Аннан соң бик тәләпчән кыяфәт белән сорап куйды. Ничек күз алдына китерәсең бу фашлауны? Янгын нәрсәдән чыккан? Берәрсе үчлек белән төрткәнме, әллә исерешеп, сугышып, ут чыгарып, үзләрен-үзләре харап иткәннәрме? Ныклап ашыкларга иде. Соң ашыкла, дустым. Бу мәсьәләдә синең белән килешмәүчеләр булыр дип уйласаң, ялгышасың. Каршылар бармы? Дип белеште элеккеге комсомол узаманы песи баласы тиресидә йомшак, иркә тавышка күчеп. Мондый ук назны үзен җитди кабул итмәүне көтмәгән Васек шабуыннан милиция сержанты электергәндәй каушап калды. Йөзе бүселеп чыкты. Аркасы буйлап кайнар елгачыклар йөгерде. Аз-маз гына дулкынланса да, Василий Яковлевичның шулай тирли торган гадәте бар. Йыртлашлыгы баштын ашкан, этләшүен дәвам итте. Прокуратура ашыкласын. Оешма исеменнән хат юллыйк. Мәктүпне әзерләүне, тиешле җиргә илтеп тапшыруны, кәгазьнең хәрәкәтен күз уңында тотуны хөрмәтле Василий Яковлевичка тапшырырга. Янәдән сорыйм. Каршылар юкмы? Юк. Битарафлар безнең сафта була алмый. Килештек. Вильсур гомерендә беренче кат күргәндәй Васекның күз төпләрендәге кара сызыкларны олы диккәт, иң җитди кыяфәт белән өйрәнде. Нәтиҗәсен утыручыларга җиткерде. Идарә утырышы карары нигезендә Василий Яковлевич иртә таңнан шул мәсьәлә белән шөгыльләнә башлыйсың. Милициягә барып гауга чыгар, тавыш күтәр, яна, өркет, гаеплә, сатып ал. Фараоннар белән аралашуның алымнары төрле. Син төрмә академиясе үткән кеше. Аларны миннән яхшырак беләсең. Васек аягы капкынга ләккән йырткыч төсле як-якка каранды. Теләктәшлек табу турында хыялланмады да, киресенчә, таныш йөзләрдә тимер битарафлык битлек астында яшеренгән эчке сөенү, тантана сизде. Бите гәрләнүдән бурлаттай кызарды. Аяк бармакларыннан күтәрелгән кайнар кан күз төпләренә, шәш тамырларына килеп җитте. Дугаларына шаклы кызылга манчылды. Милициянең инде аны 3нче ел бер хатын белән яшәп, соңыннан аның фатирын чистартып чыккан өчен рәсемнәрен шатларда әле эзләгәне барысына да мәгълүм. Ни өчен мин бит булай гына әйттем.
Qartlar senin қолда. Андрей Северцев тәпләп буенча якының дип бу юлы тавышын кырыслыкның кыска дулкынына күчереп дәвам итте алып баручы. Бергә утырдыгыз да бугай, хәтерем ялгышмаса. Тәртәне читкә буру килешмәс. Бәлки, башка берәрегезнең Василий Яковлевич урынына милицияга барырга теләге бардыр. Мин каршы түгел. Кырмыска ясы таякны кабул итмәде. Дәшмисезме? Вильсурның яңак сеңерләренең биеп алганы күренде. Пахан сөйләшүнең төп юлдан читкә чыгуыннан канәгать түгел иде. Северцевлар фаҗигасының кан саркып торган вакыты узган. Шаушу куптарып тикшергән булып кылансалар да, ышына чыгарга теләүче булмады. Янгынга нисбәтән бер вәсвәсәдә расланмады. Әйтерсең лә авыл клубы тикле йорт янмаган. Анда 7 кеше күмергә әйләнмәгән. Сөмсере кыйылган тәкъдиме сөткә киткән Василий Яковлевичның күңелен бер нәрсә тынычландыра. Ул иртәгә үк бүгенге җыелыш турында Сакмановка хәбәр итәчәк. Бу тиле-миленең кушканын үтәмичә, судан коры чыгу юлында өйрәтер игелек хуҗасы. Садыйковның бер үк фикерен кайта-кайта үстерә торган гадәте бар. Ярый, анда кемдер Сакмановны юлдан алып ташларга дигән акыллы бурыч куйган иде. Мин үзем әлбәттә совет шырында тәрбия алган кеше буларак, кеше канын куюга каршы. Әдәм каны су түгел дип янәдән балдаклы кулын уйнатып алды. Тик Сакмановның азуы җитте. Урынына утыртырга, тәртәгә кертергә вакыт. Аш йырткыч кебек намуслы кешеләр өстенә сикерә башлады. Ярый, Сакмановны саклауга куелган әфәнделәрне тыңлап карыйк. Алар хәзер аны таныйлар микән? Да, энесен бердә юкка харап иттек дип сүз кыстырырга булды Василий Яковлевич. Бу юлы инде башкаларның хатасы өчен шатланып. Анысында кызганып торасы юк. Бер үк кан, эткә эт үлеме дип сүзгә катнашырга булды Сакмановтан качкан гөмбә. Җигелмәгән үгездәй таза, урташа буйлы, сары йөзле, кечкенә йөгерек күзле егет торып басты. Без тәкъдим фикерләребезне үзегезгә генә соңрак әйтер идек. Икътисади алыш-биреш, сату алу мәсьәләләре буенча шактый узак фикер алышып, баш хисапчыны тыңлагач, акчаларын күчерү турында әле ул да белми иде. Садыйков җыелышны ябып берничә егетен генә алып калды. Василий Яковлевичның бәхетлеләр арасында буласы, сүзнең нәрсә хакында барасын беләсе килеп эше күгәрсә дә, Садыйков аңа баш кагып кына чыгып китәргә боерды. Табигый ки, сөйләшүнең бу өлеше Сакмановка барып җитә алмаячак. Яле Роман, нинди сөенечле хәбәрең бар анда? Кабул ителгән тәртип буенча гөмбә аякка басты. Менә, диде янында утырган бурчаны хәтерләткән шапкын күзле, төп кебек таза, агылҗым шәчле егетнең җиңеннән тотып. Куддусның телефонистка подругасы бар. Ул Сакмановның замы Хәлил Нигъмәтуллинның Шуарстанга туган авылына шалтыратканын тыңлап торган. 14 август көнне Сакманов, Нигъмәтуллин һәм тагын берничә кеше шунда кунакка барырга җыйналар. Авылда яшәүче энесе белән бик озак сөйләшкән Нигъмәтуллин, генералның үзен алып кайтам, мунча ягылган, шөгендерле катыгың әзер, кичке сәгать 6-ларга 7-ләргә бәлешең, тутырган тавыгың пешкән булсын дигән. Әнисенә, киленнәренә нинди бүләкләр алып кайтуына чаклы әйткән. Икенче көнне Шабаксарга Мәхсум аганың бердән бер улы Вильсур Роман гөмбәне тыңламый иде инде. Нәфрәт, күрә алмау белән ашытылган киеренкелеге сөзәк маңгайының җыерчыкларына, борын билендәге кара сызыкка, күпренке иреннәренә, күзләренә бәреп чыккан. Корбанын куып җиткән тилгәнне хәтерләтә иде Вильсур читтән карап торучыга. Ниһаять, үч алу көне килеп җитте. Бу юлы Сакманов аның акыллы куелган җәтмәсеннән ышкына алмас. Аны 20-нче гасырның иң зур җинаятьчесе кебек атып үтерәсе, үле гәүдәсен машинасында яндырасы. Җитте. Шибәрләнеп, көязләнеп, типтереп узак яшәде. Тырнаклары учына кергәнче Вильсур бармакларын шытырдатып кысты. Ул Сакмановны күмүдә катнашачак. Элеккеге комсомол җыелышларындагы шикелле төкрүкләрен шәшә-шәшә ялкынлы чыгыш ясаячак. Вильсур якыннары белән бик узаклап булачак вакыйганың һәр мизгелен нечкәләп, тәфсилләп өйрәнде. Бу урышны ул Сакманов белән шәхси исәп-хисаплары булган кансыз, шәфкатьсез гөмбә, каратышка кебек саналган гамәлдәшләренә, тәҗрибәле катилләренә тапшырды. Егетләр язмыштан узмыш юк дигән булып, пычрак эшне үз өсләренә алдылар. Гөмбә авыр вә куркыныч операция өчен алдан ук бәяне билгеләүне кирәк дип тапты. 5,000 бакс алырсыз.
Соңыннан: «Гадәти бер прогулка. Сез бит әле зарплатада утырасыз», дип саранланды Вильсур. Гөмбә белән Ринат алдан сөйләшкәндәй кадакның очлы ягына утырган кешеләрдәй урыннарыннан сикереп тордылар. Янәсе бу аларны ут яктысында рәнҗетү, мыскыл итү, кешелекләрен шакшы агач идәнгә салып таптау. Карын хуҗага тагын өстәргә туры килде. Вильсурдан да кысынкырак Гөмбә явызланып, аванс мәсьәләсен кабыргасы белән куйды. Паханга тимер шкафны ачып, һәр кайсының айрым-айрым кулларын кысып, акча тоттырырга туры килде. Терсәкне тешләп булмый, булачак туй өчен башка түләр кеше юк. Килдерлар канәгать, йөзләренә буйсыну, тыңлаушанлык рухы кайтты. Вильсур егетләрен өркетеп алырга булды. Сезгә нинди җаваплы бурыч йөкләгәнне аңлыйсыздыр. Соң, үзебез сорап алдык, диде Гөмбә ваемсыз гына. Без әйтмәсәк, Сакмановның Чуашстанда типтереп кайтуы хакында белми дә калыр идегез, босс. Рәхмәт әйтегез. Сары ат тешләрен күрсәтеп алды. Аның бүтән көлүе шул иде. Садыйков Гөмбәнең төрттерүле сүзләрен ишетмәмешкә салышты. Бу булашы хәбәр өчен айрым түләү сорый башларга мөмкин дип, фикернең төбелешенә күчте. Алдашырга, хәрәмләшергә уйлый күрмәгез. Куркытмыйм, кисәтәм. Вәгъдәдә тормау беребезнең дә исәнлегенә файда итмәс. Бу очракта инде төрмәдә коткарып кала алмас дип, фикерен таш өздереп, теләсә нинди дивананың миенә барып җитәрлек итеп әйтте. Тавышы да дәһшәтле, янаулы чыкты. Берәүнең үзе, икенченең сүзе батыр диләр шул. Мунча ташыдай соң чиккәчә кызган ачуы, нөктәле үпкәсе башын яхшы эшләтә. Вильсур үч алуның һәр ягын, һәр борылышын, бигрәк тә ахырын исәпләп чыгарырга тиеш иде. Уйлана торгач, шундый анык карарга килде. Сакмановны аны зата баручыларны җәһәннәмгә озаткач, бу шибәр егетләрне исән-имин калдыру дөрес булмас. Бик зур сумма чыгарып саласы була. Бу әле байракның бер ягы. Тикшерү, эзләү башланачак, Гаяров якын дустының якты истәлеге өчен тирисеннән чыгып дөньяның астын үскә китерәчәк. Киллерларның изенә төшәчәк. Кулга алып, үзе сорау алачак. Үз гаипләрен җиңләйтү өчен яисә кыйнауга, җәзага түзә алмыйча бәгъзесе әлбәттә инде аны, ягъни паханнарын сатачак. Көпчәк бөтенләй икенче якка әйләнә башлаячак. Аш яңакка үзен көтәргә күрше бүлмәдә пысып торырга кушкан иде. Машинага ясалма шартлаткыч, мина, граната кую кебек эшләрнең алласы инде ул. Сәркатип кыз Сара аш яңакны чакырып кертте дә кабинетта затлы ислемай тәме калдырып чыгып китте. Ул әле соңрак керәчәк. Оппак тулы беләкләрен паханның арыган муенына салып, итәгенә менеп утырачак. Мәхәббәт уенын башлаганчы, кыйммәтле коньяк эчәчәкләр. Николай Федорович, без синең белән бик якын кешеләр бит, шулаймы? Кирәк түгел, хуҗа. Йомышыңны ярып сал. Мин әзер. Кемне буып үтерергә дип шүрәленекедәй озын, горилланыкыдай көчле бармакларын өскә күтәрде. Вильсур хәтта шелли калды. Юк, берәүне дә үтереп гөнаһлы буласы түгел. 4 көпшәкле арба, тобиш минем BMW машинам. 14 августта кичке сәгать 6-ларда ут салюты биреп, анда утыручылар белән бергә күккә, фәрештәләр янына ашарга тиеш. Эшләрбез, диде күп сүз, шүп сүз дигән иманда торган аш яңак һәм аш күзләрен сейфта туктатты. Яне ашкычны кулына алырга туры килде Вильсурга. Алдан бирелә торган өлешне куртка кесәсенә салгач кына өстәп куйды. Рәхәтләнеп һавага чырам. Мин йөрисе машина түгел. Вильсур Садыйков август урталарына чаклы өмет белән яшәде. Мәкергә дә шәшәкнеке кебек нечкә сабаклы булса да, ышаныч кирәк икән. 16-нчы бүлек. Үткән белән бүгенгене бәйләп торган зиһенле кичерешләре Сәйитне күпме генә карышса да, үзәк вакыйга ярларына сөйриләр. Хатирәләр урында яткан кешенең төп таянышы икән. Бу фаҗигале көн турында аның онытасы килә. Ләкин хәтердән качып кытылып булмый икән. Нәрсәләр булды әле ул мәхшәр көнне? Әйе, алар нәкъ алдан билгеләнгән вакытта юлга чыгып киттеләр. Алга утыр дигән тәкъдимне Хәлил теләп кабул итте. Бар иде аның шундый йомшак ягы. Ярата иде йөртүче янына утырып, тәрәзәне ачып, терсәкне чыгарып йөрергә. Таныш белешләр күренгәләсә, хатын-кыз шул тирәдә мыш килсә,
бигрәк тә канәгать кала торган иде. Көне дә юлда йөрү өчен махсус сайланган диярсең, җәй бик коры килеп, эсселек туйдырган иде. Ә бүген сайрар кошлар тынып, үләннәр саргая, яфраклар җир анабыз тартуына бирешә башласа да, җиләс җылы җил исеп тора. Яктылык алласы, кояш, көз бабай басымына бирешмәскә тырышып, җиһанга нурларын шактый мул сибә. Йомшак, назлы музыка кәефне күтәрә. Гаяр ирләрне сәфәргә алып чыккан хәлитәсе шөгыльләре дә ташка үлчим. Булса ярый гына. Буш кул белән мунчада шабынып кына кайтсалар да, хәсрәт дәрьясына чумасы түгел. Вакыт узганнан соң арт яктан барчабыз да акыллы, барыбыз да пәйгамбәр. Сәйид һаман үзенекен тәкрарлый. Күңелем яманны сизенгән иде. Изге кеше булмасам да, барасым килеп юлга чыкмадым. Күңелсезлекләр Татарстан җирен узып, күршеләр юлына төшүгә башланды. Әүвәл Волганың бер көпчәге җибәрде. Инде аны алыштырып, Анатолий Павлович тиешле тизлекне алырга да өлгермәде. Каршыларына яшәп килгән барча кагыйдәләрне бузып, юлның кыл уртасыннан КамАЗга охшаган олы биек машина килеп чыкты. Шитлектән кашкан йырткыч кебек ыжгырып улап, әллә нинди сәер тавышлар чыгарып, йөк машиналары өчен ифрат зур тизлектә бара. Бу очрашу шул чаклы көтелмәгән хәл булды ки, барысы да бәла-каза сизгәндәй сагайып, тартылып куйдылар. Гәүдәләрен көтелмәгән хәлгә әзерләгәндәй иттеләр. Кемдер утыргычка ябышты, Хәлил кулларын бардачокка терәде. Табигый саклану галәмәте иде бу. Теге машина иң гади мантыйк кагыйдәләре буенча уң якка алып, үз агымына төшәргә һич югында тизлекне кискен киметергә тиеш иде. Аждаһа каршыга яман үкереп килүен дәвам итте. Ул гына да түгел, Волга ягына каршыга ук чыга башлады. Шайтан алгыры, әллә исерек инде, диде Анатолий Павлович рульны кискен рәвештә Хәлил ягына борырга мәҗбүр булып. Машинаның уң як көпчәкләре асфальттан төште, сул якныкыларда таза юлга аз-маз гына эләгеп калды. Бару тизлеген җәһәт кенә киметеп булмый, дөресрәге ярамый, йомшак кара җир аны үзенә суырып алачак. Юл кимендә 5-6 метрга күтәрелгән, аста инкүлек җәйрәп ята. Олы машина сәйтләргә якынлашкан саен сугыш ышкышларының бомба ташлагандагы тавышын хәтерләткән иләмсез гүләү көчәя барды. Мотор үкерүе генә түгел иде бу. Тимирне тимергә бәреп, шаң сугалар диярсең. Тәҗрибәле күзле Сакманов каршыга ыргылган машинаның алар ягындагы кузовының ачыклыгын һәм аннан шабыр-шабыр килеп төрле авазлар чыгарып, нәрсәләрнеңдер асфальтка, җиргә тәгәрәп мәтәлеп төшүләрен шәйләп алды. Тимир мишкәләр иде бу гаялар. Барыр юллары шулар белән тулды. Ике олы гаскәр орышуына тиң шау-шу тудырган мишкәләр буш иде. Миндәрдән ышкынган каз мамыклары кебек, алар һавада ашып йөриләр. Төрле якларга тәгәриләр, үзара бәрелешәләр. Шул арада җир тетрәгәндәй куркыныч шым тудырып, түгәрәк калайларын сибә-сибә олы машина кайнар җилен битләргә сылап, Волгага орынып диярлек узып китте. Ул күрәсең Сәйитләр автомобиленә бәрелеп, аска төртеп төшерергә тиеш булгандыр. Анатолий Павлович читкәрәк сикереп өлгерде, мишкәләрнең берсе машиналарның түбәсенә эләкте. Әллә ни зарар китермәде. Аларның төп бурычы куркыту, тизлекне киметү, юлны бикләү иде күрәсең. Мишкәләр үзләренә йөкләнгән вазифаларын төгәл үтәделәр. Сәйир тавышлардан колагы тонган, бер кадәр югалып калган йөртүче олы машина белән аралары 1-2 сантиметрга калгач, кискен рәвештә тормозга баса. Барган җайга Волга алды белән асфальт юлга борыла. Арткы көпчәкләре шак-шак җиргә тиеп тора. Дию пәрин күзләре белән озаткан арада кинәт җир астыннан үсеп чыккандай, каршыларына килеп чыккан BMW маркалы җиңел арбаны юлчылар игътибарга алмадылар. Шәйләми калдылар. Усал ниятен башларына да китермәделәр. Хәлбуки җиңел машинада тимер мишкәләр ахыргача җиткерә алмаган мәкерне дәвам иттерергә тиешле кешеләр утырган икән. Алгы тәрәзәне җиңел ватып узган беренче пуля Хәлилнең муен кан тамыры аша үтеп, шактый тирән йырганак ясап, арттан чыгып китә. Нигъматуллин бизгәк тоткандагыдай бөтен гәүдәсе белән калтыранып ала да, үткен шалгы белән киселгән яшел үлән төсле утыргычка бөгелеп төшә. Куала машинаны, безгә аталар, артка бас, аска төш дип кычкыра-кычкыра ни кылганын, нәрсә иткәнен аңашып та бетермичә, Сәйид ике яктан Хәлилне урынына күтәреп куярга, утыртырга тырыша.
Шул мәлдә уң як шигәсендә юеш җылылык тоя. Гаҗәпләнеп, аптырап, сәерсенеп күзләрен күтәреп карарга өлгерә. Күкрәген пуля актарып чыгарган Анатолий Павлович сирәк кенә калган кылган шәчле башын ипләп кенә ашыкмыйча гына руль өстенә куеп ята. Иреккә чыккан машина азгын тулпардай бар кешенә аска мәтәлә, бушлыкка сикерә. Ике тапкыр әйләнеп, янәдән 4 көпчәгенә баса. Тимер йылый, ыңгыраша, сыктый, бар дөньясын кара упкын үзенә ала. Җиһанга караңгылык пәрдәсе төшә. Аннан соң булган вакыйгаларны Сәидкә түкми-чәчми берничә кеше бәян итте. Һәр кайсы үз каланчасыннан акыл казаны мөмкинлегеннән килеп әлбәттә. Сакмановның кораллы нөкәрләр утырган Жигулие барган кигә пычрак суда адашып нәрәтәгә капкан балык кебек буш калай мичкәләр ташкынына эләгә. Машинага зыян килмәсә дә, ул тизлеген югалта. Шул киштеки генә тоткарлану хәстәрен күреп, әзерләнеп көтеп торган Вильсур сунарчыларына Волгага һөҗүм итәрлек вакыт, снайпер җайланмалары куелган мылтыклардан төзәп атарга һәм Калашников автоматыннан бер обойма чыгарырга мөмкинлек бирә. Явызлык кылу өчен күз ачып йомарлык вакыт та җитә. Кинәт пәйда булган һәм мәргәнлек белән уңышка ирешкән дошманнар үзләре дә төзәтеп булмаслык хата эшләп ташлыйлар. Килгән юнәлештә хәрәкәт итеп, тизлекне тагын да арттыра барып, калай мичкәләр өеме эчендә югалып, бер кадәр каушап калган Жигули яныннан бәлки вырт итеп исәнемин узып та киткән булырлар иде. Көтмәгәндә, уйламаганда BMW килгән юлыннан кирегә борыла башлый. Шит илдә эшләнгән таза тимерле машинаны калай мичкәләр вата җимерә алмаса да, янга, артка чигенүчегә комачау ясарлык кына көч бар иде ул шалтыравыкларда. Бу Сәид Сакманов егетләр өчен якутларга торырлык кыйммәтле вакыт була. Тугызлының ашык ян тәрәзәләреннән 2 кара көпшә сузыла. Шоферның иң башына ятканы утны төкерә үк башлый. Аңа эре калибрлы автомат тавышы кушыла. Озата килгән машинаны игелек дошманнары исәпкә алмаганнар күрәсең. Каушап калалар. Арткы утыргычтагы озын буйлысы үтә кызыксыну күрсәтеп, гәүдәсе белән бу якка борыла. Җиһанга соңгы кат күз ташлавы була бахырның. Хәлил Нигъматуллин төсле үк аска сыгылып төшә. Тизлекне алган Жигули кирегә борылу маневры белән кыйммәтле секундларын югалткан BMW-га бик тиз якынлаша. Салонда утыручыларның йөртүчедән башкалары аска ята. Рульдәге егетне буеның, бәдәненең кыскалыгы коткара. Ташбака кебек утыргычка сиңгән машинаны идарә итү белән бәйле рәвештә генә берәр хәрәкәт ясап, мультфильмнардагы рәсемнәр алышынгандай күренеп ала да, янә югала. Җитмәсә, артка махсус кара пыяла куелган. Йөртүчене ян тәрәзәдән генә алып була. Сакмановның иң кыйммәтле оста сунарчысы элеккеге биатлонист кушаматы да шулуганың, аны мушкәгә ала. Берничә пуля максатына ирешми, машинаны BMW белән тигезләргә куша биатлонист. Дошман машинасындагы башның чираттагы селкенүе вакытында ул кара ноктаны приборга эләктерә, тыныч кына төймәгә баса. Туры барган машина давылга юлыккан көймәдә як-якка чайкала башлый. Әмма аңа юлдан читкә төшәргә бирмиләр. Асфальт капламының әле сул, әле уң ягына чыга-чыга BMW юлын дәвам иттерә. Рульне алда яткан икенче берәү ала. Жигули өчен җаваплы биатлонист машинаны туктатырга әмер бирә. Аста уйсулыкта ягында басып торган Волганы күргәч, алар тәртиптә дип фараз кылып, фәрманын кискен үзгәртә. Куа киттек, тиз бул! Шул мәлдә берничә 100 метрга алгара китәргә өлгергән BMW изәрлекләүчеләрен көтәргә уйлагандай шып итеп туктап кала. Бер адәми зат машинадан йөгереп чыга, алгы арткы ишекләрне ачып, мәйетләрне җиргә сирәп төшерә дә, йөгереп барып руль артына утырып газ бирә. Жигули җансыз гәүдәләр янына барып туктый. Иске танышлары Гөмбәне, заманында шөрепне йөрткән Мансурны хәл кылган өчен өстәмә түләү таләп итеп, Сакманов янында дәгъва белән йөргән Ринатны таныйлар. Биатлонист җылыларын югалтып өлгермәгән гәүдәләргә янә берәр кургаш сеңдерә. Нишләп пулеңны калдырасың, изеңә төшсәләр? Алар былай да минекеләр дип мәсьәләне яба да кулга гәүдәсен алгы утыргычка ташлый. Тиз генә мылтыкларны сүтеп чүпрәкләргә төреп урыннарына яшерегез. Акрын гына Волга янына төшәләр, мотор эшләп тора. Тирә-якта тынлык. Биатлонист алгы тәрәзәдән кулын тыгып машинаны сүндерә. Ишекләрне ачып, гамәлдәшләрен янәшә чиремгә җәеп салалар. Капшый, тикшерә башлыйлар. Анатолий Павловичта тормышка уңай мөнәсәбәт сизелми.
Егетләрен шатландырып, Сәйит авыр итеп ыңгырашып куя. Хәлилне сынудан, имгәнүдән саклау кайышы коткарып калган булса кирәк. Алгы ишекнең утыртма тимеренә шигәсен бәреп, аңын җуйган. Муйнындагы ярадан каны шактый яккан булса да, соңыннан сул як күзендә зарары калса да, сәяхәтне оештыручы Нигъмәтуллин Чуашстан җирендәге орыштан иң җиңел котылучы булып чыга. Мәгәр ул үзгәрәк фикердә калып, хәлен бик хөртигә саный. Мине үтерделәр бугай. Әйе, мин инде теге дөнья кешесе. Тиздән салкын кара җир астына тар ләхет ясап тыгып куярлар. Сахманов гәүдәмне күмгәннән соң купшы реч тутар, фәлән кеше иде. Авыр туфрагы җиңел булсын дияр. Кадеремне белерләр шуннан соң. Юк, аның үләсе килми. Кызы ятим кала. Кышкырырга, ярдәмгә чакырырга тырышып карый, тавышы чыкмый, кулларын, аякларын сизми. Әйтерсең лә машинада калганнар. Кирфекләрен күтәреп карый, бер күзе исән, хәтта ачыла да әле. Як-ягына карана да, кирфекләрен аска төшерә. Үлгән дип шатлансыннар. Аяныш хәлендә дә Хәлил хәйлә һәм мәкерсез булдыра алмый. Сул күзе ачылмаудан, тән әгъзаларын хәрәкәткә китерә алмаудан, үлмәсәм дә гомерлеккә гарип гыраба калдым дигән гуманыннан янәдән хушын җуя. Хастаханәдән Хәлил 2 атна дигәндә терелеп чыга. Муйны бәйләнгән килеш Фирая Симатовага күренергә ашыкмый. Бер айдан артык больничныйда йөри. Аннан ял йортына юл ала. Сахмановның хәлләре авыррак була. Башындагы ярасын сөрткәләп, әвеш-тәвеш китереп марли белән бәйләп куйганнан соң, Сәйит кыска гына вакытка аңына килә. Хәлил ничек? Анатолий исәнме? Сорау һавада асылынып кала. Икесе дә оҗмах кышлары дип әйтергә берәүнең дә теле әйләнми. Исән мин калган егетләрне башка нәрсәләрне гырак борчый. Аларга үзләрен ничек тотарга? Эзәрлекләүне дәвам итәргәме? Яралы паханны, җиһанны ташлап киткән аркадашларын, дошманнарын кая озатырга? Кемгә хәбәр бирергә? Биатлонист үзен борчыган мәсьәләгә ачыклык кертергә ашыга. Тегеләрнең икесен сыладык, мин алдым. Гөмбә белән каратышка, аларны яткан урыннарында калдыргамы? Үле дошманнар өчен баш катырлык хәле булмый Сәйитнең. Тизрәк орыш урынын ташлап китәргә, изне югалтырга. Волга кабынамы? Кабынмаса буксирга алыгыз. Машинадан конторага Вагаповка, полковник Гаяровка шалтыратыгыз. Замир үз машинасы белән каршы алырга чыксын. Тиз кузгалыгыз. Казанга. Вакыйгаларның шуннан соңгы агышын ул хәтерләми. Егетләре машиналардагы чыбыксыз телефоннан тиешле кешеләрне эзләп табалар. Сәйит белән Хәлилне соңгысының исәнлеген орынтын гына күз уйнатып алуыннан чамаладылар. Казанга кертмичә, кала читендәге хастаханәгә салып, атаклы табибларны алып килеп, тәннәрендәге пуляларны алдыралар. Машина әйләнгәндә игелек хуҗасының кабыргалары кул башы имгәнгән, бер аягы каймыккан булып чыга. Хәлилне дә янәшә палатага салып, муйнындагы ярасын тегәләр. Сахмановка озын-озак дәваланырга, капиталь ремонт узарга туры килә. Мәхсум улы Вильсурның үҗәтлеге үзенең 2 турлыклы егетен корбан итүгә, гөнаһсыз Анатолий Павловичның җиткән кызларын, карчыгын ятим калдыруга китерсә дә, аңа җан вә кан дошманының үле гәүдәсе өстендә кайнар нутык тотып, каберенә бер уч туфрак ташларга насип булмады. Яралы Арысланны, Сахмановны Казан, Шаллы, Ешкарала, Шабаксар хастаханәләреннән дә эзләтеп таба алмады. Каһәрне җир йотты диярсең. Элеккеге танышы дөресрәге үзе эзләп тапкан дошманы шәфкать туташы Фәридә, дуслары, ярдәмчеләре фидакарлыгы белән Сәйит Сахманов барыбер аякка басты. Күрше Чуашстан җирендә урын алган канлы җинаятьне полковник Салих Гаяров үзе тикшерде. Район хөкем оешмаларыннан да ярдәмчеләр алды. Бәйләнерлек жанлы билгеләр, гаипләрлек дәлилләр табылмады. Гөмбә белән каратышканың үле гәүдәләре шәүкәләр күтәреп киткәндә юкка чыкты. Төнлә килеп яуган август яңгыры кан эзләрен җиргә сеңдергән. Күрше авыл булдыклылары тимер мичкәләрне өйләренә ташып, яшереп өлгергәннәр. Жигулида Сәйитләрне зата барган егетләр үзләре шаһид булган хәлләр турында түкми-чәчми сөйләп бирделәр. Тик хикәяләүдән иң заманча мылтыклардан BMW машинасына ут ачулары, 2 яшь кешене үтерүләре, гөмбә белән каратышка мәйетләрен үз күзләре илә багулары турында өлешен генә төшереп калдыруны мәгъкүл күрделәр. Сөйләүләре буенча алар нахакка бәла җафа күргән, куркытылган, өркетелгән гөнаһсыз нарасыйлар.
Волга машинасына юлбасарларча һөҗүм иткән, Сакманов белән Нигъматуллинны каты яралаган мәлгуннәрне эзләүне, катгый җәзага тартуны таләп иттеләр. Вакыйга хәлләр агышын тәгаен күз алдына китергән Салих Гаяров биатлонистның үзен генә калдырып, аталарча киңәшен иңдерә. Син, егетем, суйырлар, урман тавыклары яшәешенә күч. Кирәк булсаң, тирлеп чыккач, хуҗаң эзләп табар. Жирафка авыр барып җитә. Бер ни аңламый, ахмак сораулар яудыра. Горизонттан югалып тор, җир тишегенә кер. Яфрак астына сыйын дип полковник иренмичә аңлатып, тәфсилләп бирә. Игелек ширкәте шактый вакытка хуҗасыз кала. Югалган пычакның сабы да алтын тыела дип Хәлил үз җаен карый. Фердинанд вазифаларын өстенә алып, кул астына керә башлаган Мисхәт Маликов Оренбург төрмәсе тоткынына әйләнеп, коткаручысын көтеп ята. Григорий үз бурычларын илләм тырышып башкарса да, аң белем ягы сыйграк булу сәбәпле, буразнаны тирәннән сөрә алмый. Ике карга сугышканда сайысканга ит була дигәндәй, иясез һәм түбәсез калган игелекнең майлы калҗасыннан авыз итеп калырга ашыккан шома вә йылгыр оятсызлар артканнан арта бара. Берсе ниндидер бурычын түләүне таләп итә, икенчесе кәгазьләргә имза салуны сорый. Бәгъзесе Сакманов биргән вәгъдәләрне катгый үтәүне дәгъвалый. Ширкәтне талаудан баш хисапчының акыл белән эш итүе тәвәккәллеге коткарып кала. Кайчы белән кәгазь бәхәсләшми дип, күбәләкләрнең, ак болытларның таләп кәгазьләрен күз явын алырлык шибәр дә, хушны алырлык ямсыз да булмаган бухгалтер папкага тигеп кую белән шикләнә. Беришесенә директорның үзенә килерсез дип, ширкәтнең барча алыш-биреш түләү операцияләрен тулысынча диярлек туктата. Хәтта хезмәт хакын түләүне дә үзеннән башкаларга хәзер берәү дә зарплатын вакытында алмый дип кичектерә килә. Янаушыларга бүйірдән сөйләшүчеләргә дә җавабын бирә белгән. Шыкырны икене казы, үзеңә дигәнен тирәнрәк яса. Аның арка терәге яклаучысы табыла. Ул Сакмановның элеккеге йөртүчесе, хәзерге тәэминат бүлеге начальнигы Замир иде. Кыскасы, Фирая Симатова фирманың мөлкәтен саклауга зур көч куйды. Акчасын бәгъреннән өзеп кенә чыгарды. Аякка басып, вазифаларын үти башлагач, Сакманов баш хисапчының төгәл айык акылына, кыюлыгына шаклар катты. 17нче бүлек. Хастаханәнең алан хәтле палатасыннан Сакманов Әхмәдишә картларга, төп йортларына төшәргә булды. Озаклап уйлана, һәр яклап тикшерә торгач, эшкә кереп китү өчен дә, дәвалану өчен дә шулай җайлырак булыр дигән катгый карарга килде. Аны алырга килгән дус ишләре Вахапов, Башорин, полковник Гаяров, Гриша, Замир, Фирая Симатова барысы да аның бу адымын хупладылар. Күпме кеше, дип сөенде Сәйит балаларча ихласлык белән. Үлгән булсам, шатлык сөенечләрен яшерә алмыйча, дошманнарым кирип тулыр иде зиратка. Биредә барысы да аркадашлар, якыннар дигән нәтиҗәгә килеп, Гаяровның милиция машинасына кирип утырды. Соңгы 1-2 ел эчендә шактый бирешкән булса да, яшәешкә аек карашын саклаган Әхмәдишә картның куанышы йөзенә, юан бармакларына, кыска сакалына чыккан. Хуҗаның үзе белән генә хәл кылырдай мәсьәләләре дә баштан ашкан иде. Хәйрниса түти, йомырка салырга йөргән тавык кебек, көне буена ширле янында кыткылдап бөтерелде. Пешермәгән, эшермәгән нәрсәсе калмады. Алдан килешү буенча яраларын чистартырга, бәйләргә, энәләрен кадарга Фәридә килеп китеп йөрергә булды. Сәйитнең машинасына утырып төшә дә, яле карап карыйк, безнең Баһадирның хәлләре ничегрәк, әйбәт, тиздән космоска очырырга була. Мин сезнең уңышлар өчен бик шат кебек бу очракта әйтелә торган гомуми сүзләр белән вазифасын үти дә кайтып китә. Сәйиттән акча алудан, башка ярдәмнән баш тартты. Миңа егетләрең җитәрлек бирделәр, рәхмәт. Әлегә миңа берни кирәкми дип эшен бетереп, ашыга-ашыга чыгып та тоя. Вакыты белән Сакманов соңгы чорда хастаханәдә яткан көннәрен сагынып куйгалый. Фәридә анда ягымлы, буйсынучан, назлы вә тәрбияле иде. Бер үк кешегә нисбәтән авыру чакта бер төрле, терелә башлагач бөтенләй үзгә, башка мөнәсәбәт булырга мөмкин дисәләр, Сәйит ышанмас иде. Изүләрен йыртып бәхәсләшер иде. Үз башыңа төшкәч кенә башмакчы буласың икән. Палатада ярым мәйит хәлендә шалкан ятканда үз сулышын өреп диярлек яшәүгә кайтарган Фәридә тыныч тормышта үзгәрде дә куйды.
Чистый жин алыштырган диярсең үзен. Шәфкать туташы сәйер сәбәпләр табып ераклаша, аралары суына барган сайын, Сәйит үзенә таныш шир белән авырый башлавын сизде. Үз-үзе белән сөйләшә башлаганын, онытылып китүен, таркаулык кебек гадәтләренең көчәюен тойды. Кемнеңдер кулын кысты, сөйләште, киңәшен бирде, мәзәк сөйләшәләр көлгәндә итте, акча кагазларына кул куйды, ә күңеле әллә кайларда гизде. Шәраб эчкән исерек кебек йөрде. Яңа халәтенә шатланырга да, кайгырырга да белмәде. Сынау һәм шикләре, шатлыгы һәм каһәре белән күңеленә, җанына, тәненә үтеп кергән хисси ялкын аңа тынгы бирмәде. Яра авыртуларын оныттырды. Миңа шул гына җитмәгән иде тулы бәхет өчен дип, үзен мәсхәрәләп, мыскыл итеп карарга ниятләгән иде дә, юморы артык арзанлы, үзешчән чыкты. Көләсе килмәде. Еларлык яше узган иде. Зөлфиянең якты рухына турлыклы калырга дип Әлфиягә биргән антын искә төшереп, үзен битәрләп карады. Тик үзе белән берни кыла алмады. Яшәешнең үз кануннары бар шул. Фаны дөньяны ташлап киткән кешене хөрмәт итеп, Коръән укытып, курбаннар шалып, көннәрен уздырып, каберен тәртиптә тотып, өстенә мәрмәр ташлар куеп була. Әмма аның белән яшәп булмый. Тәнендә сихәте, жаны булган кешене хисси, jinsi, рухи табигате үзе артыннан ертә. Язгы ташкын шыңгылларына ташлый, йолдызтанга алып менә һәм вакыты, сәгате җиткәч, йомшак төше хәтерләрлек итеп, шап иттереп, җиргә утырта. Сәйитнең Фәридәгә мәхәббәте дә борчулы, җафалы, җәберсетүле булырга охшый. Ул Зөлфия генә түгел, утны суны кичкән ханым кебек күренә. Сәйит үзен аучыдай эзәрлекләгән кичерешләрдән котылырга, арынырга, күңел киштәсеннән куып чыгарырга тырышып карады. Әмма яңа мавыгуы аны бер минутта тынычта калдырмады. Туктаусыз бимазалады, ханым чим кара күзләрен йылтыратып алдына килеп баса торган булды. Үзе юкта ул Фәридәнең җитешсез якларын, кимчелекләрен эзләп иза чикте, таба алмады. Дәртлелек билгесе кабарынкы иреннәре, күпереп торган янтаулары, купшы, зиннәтле күкрәкләре, һаманда нечкәлеген саклаган биле, һәммәсе үз урынында иде шул, шайтан алгырысы. Хатын-кыз үз килеш-килбәтенең, сагының серләрен яхшы белә. Камыш судан, шибәрләр матурлык өстәүдән туймас. Кием салым бизәнү әйберләре белән ул гәүдәсенең яңгырашына ярдәм итә. Сәйитнең йөрәгендә котырынган җил давылны, ут ялкынны ныграк дөрләтү өчен юри шулай киенгән диярсең бүген Фәридәне. Аякларының тулылыгын, төзлеген, киң коңгырт каеш белән буып куелган кыска кара итәге ассызыклап тора. Ак ефәк кофтасын, күкрәкләренең ымсындыргыч муллыгын, кыскарак муены астыннан ук гаҗәеп килешле булып, тирәнгә төшеп киткән түш елгачыгын күрсәтү өчен махсус тиктергән диярсең. Сәйит аңа сүз әйтергә куркып, сокланып карап торды. Ә ул берни булмагандай ак халатын киеп алды, энәләрен өстәлгә чыгарып куйды. Шәфкать туташының өйгә килеп китеп йөргән табибларның ярдәме, хуҗаларның затлы өй ризыклары Сәйитне тиз аякка бастырды. Ярасы ябылды, җөйләре тигезләнде, чырайына элеккеге төсе кайта башлады. Беренче каттагы спорт мәйданчыгында күнегүләр башлап җибәрде. Бүген ул Фәридә белән аңлашырга, киләчәкләре турында киңәш табыш итеп алырга ниятләде. Мине бөтенләй ташладың, Фәридә. Машина 2 көн буш кайтты, ишегең бикле. Ничек аңларга моны? Хәлегез яхшы якка үзгәрде. Хәзер яныгызда Шәфкать туташының даими булуы мәҗбүри түгел. Булай ук ташлашмыйк инде. Миңа кыен. Форсаттан файдаланып, 2 көнгә апам янына авылга кайтып килдем. 3 ел булганым юк иде дип, ни өчендер тәрәзәгә карап җавап бирде ханым. Син кайсы районнан әле дип, ялгыш сорау биреп, хатынның күңел ярасына туз сипкәнен соңыннан гына аңышты Сәйит. Кара күзләрдә усал шаткылары биешеп алганны ир күрми калды. Теге вакытта Сакманов авыл советыннан, мәктәптән, колхоздан төрле танык нәмәләр, бәйләмәләр таләп итеп, Мутыйгуллинның туган төбәгенә әллә ничә рәсми хат юллаган иде. Оныткан булып кылана. Юк, абзыкай, ул хәлләрнең тамгасы һаман йөрәктә кара каргадай каркылдап утыра дигән уен күңеленнән куарга тырышты ханым. Бик үк җиңел булмаса да. Кайсы төбәктән икәнлегемне генә түгел, авылымның адресын да беләсез кебек дип, йомры кулбашларын сикертеп алу белән шикләнде ул. Машина биргән булыр идем.
Biz халык транспортында йөрергә өйрәнгән инде, рәхмәт. Хуш, анда нинди яңалыклар күрдең? Авылыгыз урынындамы? Апаң исән саумы, диди, шүп өстенә шүмәлә өйгәндәй бер рәт сорау тизеп китте Сәйит, Фәридәнең күңеленнән узган хисләр өйрмәсенең юнәлешен чамалап. Ханым йөзендәге рух көзгесе, күзендәге үзгәрешләрне күрсәтмәскә тырышып, бу юлы бөтен гәүдәсе белән тәрәзә ягына борылды. Җилкә ашагына җавап бирде. Татар авылы бик нык үзгәргән шул. Яхшы яккамы? Зәңгәр томан шырын узган, тормышны ничек булса шулай кабул итәргә өйрәнгән Фәридә үзен бик тиз кулга алды, тойгыларын тупсага утыртты. Тышкы яктан авыл ныклап аякка баскан, яңарган, кирпечтән салынган менә дигән йортлар, коттеджлар үсеп чыккан. Машина белән җилдереп узып китсәң, күңелең нурланып калырга мөмкин. Тукталыш ясап, өйләрнең эченә кирип кешеләр белән аралашсаң, яхшы кәефеңнең изе дә калмаячак. Өйләрендә су, газ юкмы? Пычрак яшиләрме? Клублар эшләмиме? Алары бар, диде ханым Сәйитнең куалавын хупламыйча. Кыяфәтенә караганда Фәридә җаны белән хәзер дә әле туып үскән авылында иде. Әдәп, әхлак, итәгать кебек нәрсәләр беткән. Янгын ялап алган диярсең. Сүгенү сүзе кушып сөйләшү, исерек иратның яшьләрнең урам уртасында картлар, карчыклар янында акырып-бакырып аңлашу гадәти хәл булып киткән. Булай явызлану без үскәндә юк иде. Хөлкәннәрне улылау, санга санау беткән, татар теле бузылган, тупасланган, шуарланган, вакыты белән бөтенләй ят сөйләш төсле тоела. Яшьләр урамда көпә-көндез кочаклашып йөрергә дә күп сорамыйлар. Шулай шул шибәрем. Элек без яшь чакта авыл кызлары шәһәргә килеп, исәп белән карт түрәләр бүксәсе астына кирип ятмый торганнар дип үҗәтләнеп усалланды Сәйит. Фәридә исә саф күңеле белән авыл язмышы, аның киләчәге турында борчылып сөйләвен дәвам итте. Ихлас ашынудан, дулкынланудан кызарынган шәфкать туташы бу мизгелдә гаятә шибәр иде. Сәйит аңа сокланып, яратып карап торды. Ит куна башлаган битенә алсулык типте. Ул тиз генә барып ишекне япты. Фәридә янына килде. Бер тизен идәнгә чүгеп, яралы башын ханымның ак халат чите яшергән аякларына куйды. Без бу тормышны үзгәртә алабызмы? Юктыр. Һәр күргән белгән әшәкелек өчен картаярга кирәкме икән? Үзебезнең киләчәк турында уйлашып алыйк мәллә, болытлар арасында йөзгәнче. Бу сөйләшү аңлашуны Фәридә дә көткән иде күрәсең, кулын ипләп кенә Сәйитнең җилкәсенә урнаштырып, турыдан-туры ярып салды. Сәйит Яруллович, сез минем өчен бик якын кеше булып барасыз. Нинди мәгънәдә? Мәгънәсен әйтә алмыйм. Факт. Сез миңа кирәк. Ни өчен? Дип төпченде Сәйит. Мин үзем генә җиңә алмыйм. Үткәнеңнеме? Элеккеге дошманнарыңнымы? Авызыннан шак кына җинаятыңнымы дигән әшәке сүз төшмәде. Акылы теленә йозак салырга өлгерде. Төзәтеп булмаслык бәла килеп чыгасы иде. Үткәннәре өчен дә гәрләнеп бетә алмый. Сәйит, хатын-кыз белән үзеңне шулай якын иткән кеше белән алай ук явыз кыланмас идең. Үзе дә сизмәстән Фәридә сингә күчте. Мин тылсымлы таяк булырга тиешме? Булдыра алырмынмы соң, диде Сакманов бу юлы чын күңелдән. Һәркемнең үз кайгысы, үз хәсрәте бар. Үткәне үзенеке генә, киләчәге кемсә беләндер уртак булуы хәерле. Тормыш дәвам итә. Ике килми дип, Фәридә инде аягына баскан Сәйит ягына өлгергән ире карлыганнарыннан раушан нурлар сирпеде. Үлгәннәр артыннан үлеп булмый дип өстәде, сүзләренә һәркем үзенчә аңларлык мәгънә салып. Бераз уйланып торды. Хәрәкәтчән, җигәрле тормышчан ханым өчен артык басынкы, сөрөмле, бастырылыклы тавыш белән өстәп куйды. Икебезне дә язмыш җитәрлек сынады. Сәйит хатынны мондый яссы чагыштыруы, икесен янәшә куюы өчен әрләргә, битәрләргә тиеш булгандыр бәлки. Теле әйләнмәде. Кешене үткәндәге хатасы өчен күпме рәнҗетеп, ярасына ачы агызып була. Адәм баласының гомере булай да бер мизгел. Фәридәнең ихтияры, рухи җигәре ифрат көчле икән. Бик күбе безгә җитешми әле алар. Сәйит абый, син үз бәяңне белмисең. Кешегә бәяне бездә Фәридә үлгәч кенә куялар. Шәхес үзенең дәрәҗәсен, асылын күпме,
ни хак торганын үзе белергә тиеш. Шит инсан да аңа бәһәне шуннан чыгып бирәчәк дип, игелек хуҗасы ханымның башын катырды. Мутигуллина бу югары дәрәҗәдә дә сүз алып барырга әзерлекле булып чыкты. Бәяләр базарда гына түгел, әдәп-әхлак тирәсендә дә үзгәрә тора шул. Синең кебек тормышын рәтләү, фатирлы булу өчен тәнен саткан, баласын үтергән фахишәләрне күздә тотасыңмы дип уйлап алды Сәйид яна әшәкләнеп, әмма теле башка сорауына әйләндереп чыгарды. Нәрсә димәкче буласың? Арт ягыңа энә кадарга вакыт җитте димәкче булам. Ул көнне игелек сәрвәре Фәридә белән хастахана мөхитендә туган рухи якынлыкларының шактый өлешен кире кайтара алды. Ханымга да улышый бугай, көтмәгәндә ачылып, актарылып китә, күңелен биләгән хисләре, суы тулы чиләк шайкалган төсле тышка бәреп чыга. Әмма аны барыбер ниндидер эчке бугау тота, шабуыннан тартып тора. Кыскасы, тулы бәхетләреннән нәрсәдер комаушаулый. Дөрес, бүген Сәйид Фәридәне бөтен җаны тәне белән бизгәк тоткандагы төсле калтыранганчы, битеннән, күзләреннән, иреннәреннән үпте. Кунарга калмады. Сәбәбен бик җиңел аңлатты хатын. Сиңа хатын-кыз белән йокларга иртә әле. Үзлегүең бар. Гомер узын. Тәкъдирдә язган булса, җитешербез. Бездән генә калмас. Игелек ширкәте башлыгы тешен кысып булса да, ханым белән килешергә мәҗбүр булды. Артык хискә бирелүчән, шашып, дөньясын онытып гашыйк булучан кеше дә мәхәббәт көймәсендә генә шайкала алмый. Андый тормыш әкият дастаннарда, риваятләрдә һәм чит ил фильмнарында гына була ала. Мәхәббәте тирән яра төсле үзе турында гел искә төшереп, җанын пара-пара телгәләп торса да, фирма эше белән шөгыльләнәсе, элек бирелгән вәгъдәләрен үтисе, дошманнары белән көрәшәсе бар иде. Берсе генә дә шал чәчле Сәйид Сахмановның йөрәген яңа мавыгуы кисәкләргә телгәли дип көтеп торырга теләми. Шул ук кичне Хәйрниса апага шәйләр, мәйләр әзерләргә вакыт калдырып, алдан сөйләшү буенча Салих Гаяров килеп керде. Полковник дәрәҗәсе бүлек мөдире Кәнәфи килешкән үзенә, күзләрендә канәгатьлек балкышы, тазарып, тулыланып киткән, иреләнүен элек тә килештерә иде, тәмам хәтерләнеп җиткән. Эш күп, Сәйид Яруллович, арка кашырга да вакыт калмый дип килештереп зарланып алды кунак. Анысына түзеп булыр. Минем шикелле бер уйламаганнан айлап караватта унарга туры килмәсен. За все надо платить. Аллам диген, кайгы хәсрәт, төрмә, бурыч кеше башыннан йөри. Салихның аз гына да тәүбә кылырга, дилбегәне кулдан ышкындырырга исәбе юк. Үзенең өстенлеген һәр даим сиздереп, кешене киренке куркулы халәттә тотарга ярата. Сез аны үзегез эзләп йөрисез. Синең катнаш белән оештырылган эш юш эш өстәлемдә кычкырып елап ята. Аңламадым. Хәзер аңлатып бирәм. Урмандагы өйне кешеләре белән яндыру 1. Ресторанда Ленар Дин Мөхәммәтовны атып үтерү 2. Һәм Шабаксар юлындагы фаҗига. Сакмановның түземлек канатлары сынды. Ул ярдәмчесе Фердинандның, хатыны Зөлфиянең, шоферы Анатолий Павловичның нахакка үтерелүләрен искә төшереп, милицияне эшсезлектә гаепләүгә барып җитте. Нервларың бушаган, абзыкай. Сиңа ял кирәк, диде Салих тыныч кына. Сәйиднең вәсвәсәле, борчулы, дәгъвалы, пошынулы чыгышына исе китмичә. Нервлар тәртиптә, диде Сәйид тынычлана төшеп. Ярый, гафу ит, артык кызмам. Ешкарала белән аралашулар ничек булып бетте. Синең зам шул көнне ресторанда утырган хатыннарны эзләп табып, тикшерүне бик нык куерткан дип ишеткән идем. Хәлләр булдан да. Хәзер искә төшерәсе дә килми. Хәтерлисеңме? Мин анда бер ханымны тансыга чакырып, муйныннан әп иткән идем. Ничек хәтерләмим ди. Андагы әрсезлегең, нәфесең котыруы тарихка кирип кала язды. Сәйиднең төрттүрүен һич кенә дә җитдигә алмыйча, Салих үзе өчен күңелле бер хәятны исенә төшереп, тупас иреннәренә елмаю чыгарып, башлаган кәлимәсен дәвам итте. Ул ханымны эзләп киттем. Малай, мин сиңа әйтим. Әкияттәге каһарман кебек. Таптым. Таныдымысың? Тану гына түгел, муенга асылынды. Бер күрүдә шулай 17 яшьлек кызлар кебек гашыйк булганым юк иде әле, ди апаң. Сәйид тынычланды. Гаяров эшләр җайда барганда Шаяров тирәсенә керә. Димәк, ул спектакльдә безгә начар роль бирмәсләр.
Пьесаның авторы мин булам түгелмесең дип Салих җаваплылыкны үз өстенә алды. Тынычланырга иртәрәк әле. Мин инде Шабаксар хәлләрен күздә тотам. Министр үзе кызыксынды, мафияның кыланышлары туйдырды инде. Берсен-берсе атып бетермәсәләр, аларны үзебезгә җыеп алырга туры килер. Глухарь эшләре күбәйде ди. Гаяров Әмәт кала авылында 4 кешедән торган гаиләне алдан суеп чыгып, соңыннан ут төртеп яндыруларын йөрәкне боздай катыра, жанны ишетә торган ваклыклары белән сөйләп китте. Халык азынды. Кеше гомере су бәясенә дә тормый дип өстәргә кирәк тапты Сакманов. Шулай булуына рәхмәт әйт, әфәндем. Нигә алай дисең? Чөнки бер җинаять өстенә икенчесе өстәлә тормаса, син, Вахапов, Садыйков кылган явызлыклар белән ныграк шөгыльләнергә туры килер иде. Салих, шаяртма. С такими вещами не шутят диләр урыслар. Ул Гаяровның хаклы икәнлеген таный, әмма хәлләр алай ук хөртидән түгел икән. Сакманов яралары төзәлеп, үзен аңлый таный башлагач, BMW машинасындагы мәйетләр өчен җавап бирергә туры килмәгәй дип, бераз шүлләгән иде. Куркыныч нәрсә күренми кебек. Менә кылны өзеп төшерәм дип баш очында Дамокл кылычы эленеп турса, полковник аны эзләп килмәс иде. Яңа урындыкка тиз күнекте бугай. Абыйлары фирка заманындагы төсле арба биреп ат ала алмасалар да, төшеп калган кешеләрдән түгел. Яңартып кору, демократия кебек хикмәтле зәхмәтләргә бик тиз җайлашып, хакимият бәлешеннән барыбер артык читкә тибәрелмәделәр. Гаяровның өстәл артында сайрап утырып берәр шешә коньяк эчү яисә Сакмановны сагынган өчен генә килмәгәнлеген аңлый хуҗа. Үзе сорарга ашыкмый, кыйммәткәрәк төшәчәк. Минем улы малай юрфакта 3нче курста укый бит инде. Без картаймый кем картайсын дип көрсенде өлкән офицер. Кара синан гомернең агышын. Аккан судан да уздыра. Әле генә айрат өчен борчылып йөргән идек дигән булды Сакманов. Малай машина сорый. Аңлашыла, ул бит полковник улы, дөрес эшли. Гаяров алдан уйланылган күңелендә күптәннән расланган тәртип буенча күтәрелеп бәрелергә тиеш иде. Шулай итте дә. Син аның уятсызлыгына игътибар ит әле. Чит илдә эшләнгәнне алыйк инде әти. Көн сайын машина алыштырып торып булмас дигән була. Аркасы буйлап әшәке дулкын узып, үзен ялгыш нәҗискә баскан кешедәй хис итсә дә, Сәйит сер бирергә тиеш түгел иде. Көтә белә. Джип кирәк ди Сукбай. Иң ышанычлы машиналарның берсе инде, диде игелек хуҗасы, булган бар ваемсызлыгын кырып себереп, хәлсез тавышын җыеп. Хикмәт шунда. Аны баксыларга гына саталар. Бер фирма 23 мең сорый. Яртысын таптым. Калганын Сәйит Яруллович синнән бурычка алып тормакчы идем. Бурыч сүзенең шылбырга ялгыш эләккәнлеген, үз мәгънәсен белдермәвен, акчаларның мәңгегә кире кайтмаслыгын Сакманов яхшы белә. Түбә өчен һәркем түли. Санны азмы күпме киметү турында гына хыялланырга мөмкин. Мечтать не вредно диләр урыслар. Хәлләрем шәптән түгел. Үзем ширләп ятканда запас акчаларны әрәм-шәрәм итеп бетергәннәр. Хастаханәне ремонтлый башладым. Бер гыйбадәтханәгә ярдәм итәргә вәгъдә биргән идем. Налог инспекциясе кыса. Яңа байларның зарланырга яратуларын, саранлыкларын беләм. Моң зартыңлар өчен килмәдем. Сүз әҗәткә биреп туру хакында гына бара. 5-6 баксыдан арттыра алмам. Полковник дәрәҗәсен урамда катып боз тибеп йөргән өчен бирмиләр. Гаяров Сәйитнең соңгы җөмләсен тыңлап та бетермичә, җитез хәрәкәтләр белән кечкенә күн сумкасыннан диктофон чыгарды. Онытып торам. Хатыннар кебек тел шайкарга килмәдем. Ресторан официанткасының анда күңел ачып утырган хатыннарның допроста биргән җавапларын тыңлау сиңа файдалы булыр дип уйлыйм. Вакытым аз. Монда мин дә бар, син дә в наличии. Төймәгә басты. Чыннан да, аш-су биреп торучы ханым белән туган көнен уздырган хатын, Умырзаяда кәйф сафа курып утырган 3 ир-ат, атыш турында шактый кызыклы мәгълүматлар биргәннәр. Шерлок Холмсларга абзыйларны санап чыгару, эзләп табу әллә ни кыен булмас иде. Гаяров пленканы ахыргача тыңлатып бетерүне кирәк тапмады. Төймәгә басты. Иң мөһим өлеше тыңланмады дигән куркыныч, кара төндә, кара урманда бер ялгызын калгандай шомлы хис тудырырга тиеш иде. Җитмәсә, полковник өстәл яныннан турып китеп, яны белән тәрәзә буена басты. Яраткан позасы. Чырайына борчулы, кайгыртулы, хәтта хәсрәтле төсмер чыгарды. Миндәгесе өчен курыкма, еракка җибәрмәм. Тик минем зам Алексей Тимофеев язманы үзендә дә калдырган булу ихтимал.
Ул турыдан-туры министрга, аның берәр замына кирсә, яисә материалны синең якын дустың Җәүдәт Габдулловичка бирсә? Пенсионерның вакыты күп. Безнең оешма шундый бит. Җепнең бер өчен электерсәләр, шуны тарталар да тарталар. Бер җинаят икенчесен үстереп чыгара. Сакманов артык сузарга, җинне кытыртырга ярамаганны аңлады. Унны табарга тырышырмын. Салих шып туктады, өстәл янына кунып, кулына шәркәсен алды. Ярый, мин ашыгам, иртәгә обедка килеп китәрмен, әзер булсын. Синең егет кеше булуыңда шигем юк иде. Башыңа ярлык элеккәч, миңә зарар килмәгән микән дигән шигем генә бар иде. Ярый, мин йөгердем. Сал тагын берне. Лады, кулга шап-шып. Язмыштан узмыш юк. 18-нче бүлек. Шактый иркә үскән, яшьли акчалы тормышка өйрәнгән Мисхәт Мишаның Шит ят шәһәр төрмәсендә 6 айга якын кандала симертәсе 2 ятып бер төшенә керә алмаслык хәл иде. Зарыгып көтеп алган кунактай озак тоталар бичараны. Кунаклыгы шул 16 кеше йоклар өчен җайланган изоляторда ул 63-нче тоткын. Дала каласында Әби патша заманында башкисәр төркиләрнең кайнар канын суыту, Казак, татар, башкорт, ныгай, мишәрләрне бер-берсеннән айырып кую өчен салынган зинданда табигать баласы Мисхәтне шулай озак әсирлектә асрауның сәбәпләрен аңлавы да, аңлатуы да кыен. Күрәләтә нахак бәла ягуның бер үрнәге. Язмышка сыларга гына кала. Нәтиҗәсе мәгълүм, бәхеткә тарыган ирне Әлфиянең кайнап торган балавыздай кочагыннан тартып алып, рәтле башлы тикшерүсез, судсыз-шуртсыз ничәмә кояшлы көннәр, айсыз төннәр төрмәдә интектерәләр. Хуҗасы терелеп чыкканны көтәргә мәҗбүр була гаяр егет. Үз аягы белән йөрлек хәлгә җитеп, ширкәтнең салым-чыгым табыш югалтыш, оттырыш кәгазьләрен өйрәнеп, тиешле карар кабул иткәннән соң, Сакмановның беренче гамәли эше Мисхәт Маликовны төрмәдән юлу булды. Бу авыр, билгесезлеге белән шомлы, катлаулы шөгыльгә алынмыйча булдыра алмады Сәйид. Дуслар адәм башына авырлык килгәндә, кайгы-хәсрәт ишелеп төшкәндә сынала. Аяк астында гөнаһсыз тәүфиклы песидәй бутала, кирәкле вакытта җилкәсен куя белгән якты йөзле Маликовны Сәйид энесе кебек якын итте. Соңгы чорда Әлфия белән танышканнан соң, егет җитдиләнеп китте. Акыл ягыннан дисеңме, тормышны алып бару тарафыннан аласыңмы, һәр яктан үсте. Буш вакыты булдымы, спортзалга төшә, үзен кызганмыйча, иренмичә шөгыльләнә. Мисхәт күзгә күренеп шәбәйде, мускуллары күлмәк җиңенә сыймый башлады. Кыскасы, Маликов ширкәттә киң кылач белән эшли башлаган ышанычлы хезмәткәрләрнең берсе булып киткән иде. Шулай да яшәешкә җиңелчәрәк карашы, билен бөгәргә яратмавы, Сакманов мәктәбе, арканы туры тотуы һәм физик җигәренә күбрәк таянуы егетне кыен хәлгә куйган булса кирәк. Корсагы авызына җиткән булса да, тапканны югалтырга яратмаган Әлфия, Сәйид эшкә чыккан көннәрдә үк аның шикләвек агачыннан ясалган яңа мебель куелган офисында пәйда булды. Фил сөяген хәтерләткән тиреле чибәр йөзе сытык, борчулы, кайгылы. Әмма тавышы чәчәк балыдай татлы, ягымлы. Сәйид Яруллович, сезне туачак баламны көткәндәй көтеп алдым. Мисхәт һаман утыра биттегендә. Сез генә коткара аласыз минем иремне. Сездән башка безнең берәүгә дә хаҗәтебез юк икән. Зинһарлап ярдәмегезне сорыйм дип үтенде. Шын күңелдән ялварды ханым. Хатын-кыз күз яшен авыр күтәрә иде Сәйид. Тумыштан акыллы Әлфия елау сыктау, ыңгырашу иңрәү белән генә ерак китеп булмасын аңлый. Ханымның хәйлә пәрәүзен ефәк корты кебек туқый белүне күпне күргән Сакманов та шаклар катты. Минем дә вакытым җитә инде бала табырга. Шуңа чаклы Мисхәтем кайта алса инде. Уялганда итеп килешле генә сүзен ялгап китте. Кыз тапсам, иң якын дустым Хатирәсенә Зөлфия дип кушачакмын. Миңа үсеп өлгермәс инде ул, дип шаяртырга көч тапты үзендә Сәйид. Тавышы моңсу чыкты. Сөеклесен искә алуны ул һаман авыр кичерә иде. Сезне тыңламыйча малай туса нишләрсез? Тузлы суны йотып җибәрергә өлгергән, алмалары алгарак чыгып торган соры күзләрдә Сәйид гаҗәпләнү, аптырау укыды. Аяз, якты көн кебек ачык, 2-2-4 төсле мәгълүм хакыйкатьне белми утырасың янәсе. Рөхсәт итсәгез, улыбыз Сәйид атлы булыр. Сезгә охшатырга тырышып тәрбияләрмен.
Белмим тагын дип, шал шәчләре ишәйгән башын сыпырып алды хуҗа. Минем кебек булмасын инде ул. Бәхете белән күлмәктә тусын. Үземнән генә тормаса да берничә кат өйләнергә туры килде. Иң газиз кешемне саклый алмадым. Күңеле тулып, үзе дә сизмәстән Әлфиягә йөрәк серләрен ачып салды. Тырнаклары буялган кулларын түгәрәк корсагына куеп утырган михман ханым ипләп кенә Сәйитне бүлдерде. Ирнең тормыш юлын, хаталарын ярлыкады. Минем әбием, минем өчен дөньяда иң изге җан. Һәркем үзенә Аллаһы Тәгалә без җиргә кендек каны тамганчы ук тамгалап, билгеләп куйган үз яртысын табарга, кавышканчы аны эзләргә хаклы ди торганы. Берәүләр аны сразу таба, икенчеләре гомер буенча эзли. Тәңребез тапканны югалтмаска ярдәм итсен иде дә, дип сабыйларча көрсенеп куйды Сәйит. Мине бит әле мафиозник, пахан, босс, фәлән төгән диләр. Сезнең улыгыз да минем юлдан китсә дип кыйшаерга итте ширкәт хуҗасы. Әлфия нәтиҗәсен көттермәде. Сездәй дөньяви кеше булып үссәме, бик шәп булыр иде әле. Алар үсеп җиткәнче әллә нинди заманалар килер әле. Сезнең туачак балагыз, нәсел-нәсәбегез хакына берничә көннән мондагы эшләрне азмаз җайга салуга юлга чыгам, диде игелек хуҗасы бер кадәр тантаналы пафос белән. Әлфия турып басты, гәүдәсен матурлап куеп, җиңелчә генә башын иеп, ишеккә юнәлде. Оят вә хурлык булса да, ханымның тагын да тулыланып киткән гәүдә шәрифләренә күз ташлап алудан үзен тыя алмады Сакманов. Менюга күз салган өчен акча алмыйлар, гаип тә саналмый. Вәгъдә бирү тауга капшык ташуга караганда күп тапкыр җиңелрәк. Әлфияне ярдәм итәрбез, артык борчылма, татар халкын арттыруга әзерлән дип ипләп кенә өенә озатып җибәрсә дә, гызырны үтәве Сират күперен чыгудан җиңел булмады. Татарстан белән Оренбург хакимиятләре арасында бәйләнеш юк дәрәҗәсендә икән. Дала шәһәренең хөкем оешмаларында эшләүчеләрнең күпчелеге Екатеринбург, Өфе, Сибир якларында белем алу сәбәпле, араларында таныш белешне табуы кибәннән энә эзләү кимәлендәге бер нәмәстәкә икән. Әзерлексез бухты-баракты сәфәр гизеп, әллә ни майтарып булмасын шамалы иде Сәйит. Уйлана сораштыра торгач, Оренбургтан Казанга күчкән газ җиһазлары буенча белгеч бизнесмен әзмәүрдәй таза гәүдәле, бары тик кара шевиот кәчтүмне генә иратка лаеклы кием дип санаган Илдар Хисматуллинны эзләп тапты. Үзенең ал шартларын куеп, бурыч белән төрмә адәм баласын ике яктан сагалап тора. Безләр бер-беребезгә ярдәм итәргә должны дип теленә салышып, әҗир турында да онытмыйча, ярдәм итәргә алынган мишәр егете элек тормыш иткән якларыннан бик кәефе кырылып кайта. 46 яшемә yetib, андый тирис адәмне бакканым юк иде. Прокурорны әйтәм. Үзе шул як татары, якын ибәрми. Яшь адәм булса, аңларың, карьера куа диярин. 50-нең өске ягында, ну зверь, йырткышың бер якта турсын. Мин үзебезчә мишәрчә сөйлим, ул урысча бәрә. Кул силтәдем дә, биредә укыган танышымны эзләп киттем. Ул нормаль каршы алды, милиция, суд работниклары белән таныштырды. Алары дивана прокурор кебек ламатсы итеп тормадылар. Сумманы әттеләр. Үзебезгә тегелдиләр. Мин аңламыйм штоли. Худ шуртыма дим, егетне чыгарыгыз дим. Короче, менә шул сумманы алып шунда барасы. Илдар Хисматуллин җыйган мәгълүматларын олыдан тапшырып, үзенә тиешле садаканы кара шевиот пинжәгенең эчке кесәсенә салып, дәүләт эше башкарган кешедәй эре генә саубуллашып үз юлын тотты. Мисхәтне юлу эпопеясында яхшымы яманмы беренче адым ясалган иде. Үзенә юл чыкмыйча, төньяк кала авылы тавыннан ымсынып карап кына мәсьәләнең уңай хәл ителмәсен аңлаган Сакманов, әлегәчә суйыр кебек кашып пусып яткан биатлонистны, Гришаны үзе белән алып, рульгә Замирны утыртып, дала якларына юл алды. Оренбург аны кабырганы санап, сөякләрне үтәли чыгып йөри торган көзге җилләре, комлы, буранлы тузаннары белән каршы алды. Табигатьнең иң әшәке вакыты. Өйләр, биналар ягылагына башлаган. Әдәм баласы бер кайда да рәхәтлек таба алмый. Тәнендә җылың тормаганда күңел тыныч, ирекле була. Зиһен тулы көчкә дөберди алмый. Иң затлы, кояшлы якка караган бүлмәләрне базарчы кавказлылар, үзбәк кардәшләр алып бетергән булса да, кунакханәләрдә буш урыннар җитәрлек иде. Кыйммәтчелек аш бүредәй улаган дәврдә теләсә кем яши алмый бәһәле бүлмәләрдә.
Türmə eylənəsində butalıb, яқтырып yürüdən mən çıkmasını şamaлаган Сәйит, егетләрен хәмер, азык-төлек, җиләк-җимеш кебек кирәк яракны алырга базар тарафларына озатты да телефонга утырды. Илдар калдырган соннарны җыярга киреште. Изләгән табар, тырышкан ташка кадак кагар дигән агайны. Заманында Казанда югары белем истәгән өлкә хакимият оешмасында эшләүче Владимир Степанович урынында булып чыкты. Телефоннан теләсә нинди гызырны кире кагуы җиңелрәк булуны исәпкә алып, йомыш тиенен ахыргача шишмичә, җаваплы кешедән үзен кабул итүне үтенде. Киштеки генә йомыш киңәшәсе бар дигән булды. Сакмановтан яшьрәк, ашык чырайлы, үзенә югары белем биргән Казан кешеләренә ярдәм итәргә әзер, аралашуга омтылып туручан зат булып чыкты Илдарның белеше. Кунакханәдә озаклап гәпләшеп, кәефләнеп утырдылар. Сәйиткә эшәргә ярамаганга бигисе китеп, кыланып тормады, үзенә кирәген уртлады. Күчтәнешләр белән машинада озатып куюда күңеленә хуш килде. Икенче көнне Владимир Степанович Маликов эше буенча шактый төпле мәгълүматлар күтәреп килде. Егетнең делосын алып баручы прокурор белән татар кавымыннан булса да борчак пешмәс. Пенсиягә чыгарга ел ярым калган. Кәнәфиннән колак кагудан куркып, ярарга тырышып, шәше белән җир сиберә икән. Иңенә яна бер йолдыз өстәтү бәрабәренә туган анасын төрмәгә илтеп тапшырырга сәләтле адәм диләр аның хакында. Сезнең халык бер үҗәтләнсә, шыгымчы ат кебек ахыргача торачак. Үпкәләмәгез, 6 ел каида укыдым дип тә өстәде. Кыскасы, прокурорга юл эзләп вакыт уздырасы түгел. Шул эшне алып баручы майор белән район казый турында фикерләр уңай. Ярдәмчел кешеләр диләр. Зәңгәрсу күзләренә өмет катыш хәйләкәр елмаю иңде. Сәйит аны аңлады. Ярдәмчеллекнең бирелеш рәвешен вә күләмен ачыклыйсы калды. Сакманов баш бармагын калган дүртесенең йомшак мендәрчекләре өстеннән ышкы буздырды. Күпмерәк кирәк булыр. Ир уртасы аксыл чәчле башын як-якка чайкап алганда итте. Кулларын өскә күтәреп, аркылыга куеп, хаш сынын чыгарды. Юк, ришвәт бирү турындагы хыялыңны башыңнан чыгарып ташла. Егетең шул гамәле өчен гаепләнә, беләсеңдер. Алайса мул итеп өстәл әзерләрбез. Базардан сарык алып, кышкы табигать кочагына шашлыкка чыгарга мөмкин. Бәлки, анысы да кирәк булыр. Соңрак. Шәчләре хөкем оешмасында агыра башлаган Сакманов әлегә берни аңламый. Ничек инде тоткынны булай гына төрмәдән чыгарсыннар ди, тузга язмаганны. Безнең заманда да җитди мәсьәләләр кулга хытыршыны салмыйча хәл ителми иде. Ришвәт алу, ришвәт бирү Русиянең элек-электән килгән яшәү рәвеше. Зимеле нәрсәдер бөгештерә. Хастаханәдә озак ятып, тормыштан шулай өметсез артта калынган мәллә. Владимир Степанович Сакмановны артык интектермәде, ашыклык кертте. Мондый арзан алымнарга ауыша торган егетләр түгел минем танышларым. Маликовны аманәткә чыгарып тору, бәлки шартлы рәвештә хакында гына сүз алып барырга мөмкин. Яңа танышының фикер сөрүшенә бу юлы тиз төшенде игелек хуҗасы. Каралы синаны нинди җайлы, хәтер калдырмаслык, үпкәләтмәслек, отышлы алым табылган. Әманәт, залог, подзалог. Умырзая ресторанында утырганда Нургали Вахапов сөйләгән мәзәктәге кебек. Салы ул каяда, Африкада да, башка җирдә дә салы инде ул. Тузлы, бурычлы, төтенле дуңгыз майының сыйфаты гына төрле була. Берәү дә взятка алмый, һәр хәлдә синең алдыңда куен кисәсенә салмый, папкада тота. Ник дисәң, яхшылык, изгелек юлында ул арадарчы гына. Совет системасы адәм баласына михнәт күрми яшәү өчен ничаклы мөмкинлекләр ачып калдырган. Ә без, әтрафсыз балалар, ыштыр битләр, аны каһәрләргә җөрьәт итәбез. Әманәт, залог, бурыч, сало, вәссәлам. Кояш нурларында әллә ничә төрле төсләргә кергән затлы асыл таш кебек тирән мәгънәле сүзләр. Сәйитнең: "Сез, Владимир Степанович, аларга әҗерне үзегез илтәсезме? Әллә мине таныштырасызмы? Күләм шәрифләрен шама беләнрәк билгеләсеннәр инде. Егет байлар тукымыннан түгел, ишле нәселдән, яңа гына гаилә корды, хатыны күмәнле, нияте дә бик изге булган. Шит ят җирдә адашып калган апасына ярдәм итү. Шәригать кануннарыннан килеп бәйләгәндә Маликовның түшенә орден тагасы. Игелекле эштә йөргән дип ясканып сөйләнүен Владимир Степанович кыйммәтле коньяктан алсуланган колагының эченә үткәзеп тормады. Урынлы сорау дию белән шикләнде. Җавап атлы тулпарын тизгеннән ышкындырырга ашыкмады ул. Сакманов үзе сорау кәлимәсенең дөрес куелуында шикләнми. Аны сумманың күләме белән бер үк дәрәҗәдә гарантия мәсьәләсе дә борчый. Исрафчылык заманасы түгел.
Шул ук вакытта бәгъзесе дә мин Сакмановтан фәлән сум сәмән алдым, шуның өчен Мисхәт иптәш Маликовны төрмәдән чыгаруны үз өстемә алам дигән язма кулына тоттырмаячак. Шыр тилеләр, агач диваналар шыры үтте. Ришвәт алу өчен әнә нинди яшертен тышкан тишеге табылган. Шәрки борны да сыймаслык. Владимир Степанович Сакмановны җаваплы майор белән таныштырды. Тәмәке төтен эчеп керәм дигән булып, машинада икесен генә калдырды. Яшы 40-лар тирәсендәге тулы гәүдәле, шыкырлы иякле, аралашыр өчен ипле кеше булып чыкты хөкем әһеле. Мин Маликов Мисхәтнең абыйсы булам. Туганнан туган. Аның ярдәм кулын сузарлык башка кешесе юк. Заманында үзем дә милициядә эшләп чыккан кеше. Миннән шикләнмәскә мөмкин димәкче булам. Майор бүселеп чыкмады, тигез ак тешләрен уйнатып, рәхәтләнеп шарлавык агызып көлде. Юкка вакыт уздырмыйк. Владимир Степанович кашанам. Ул теләсә кем белән таныштырмас. Миннән ни нәрсә сорала? Егетне коткару иде хыялым. Бәясеннән тормабыз. Сез дә Маликов шикелле ришвәт тәкъдим итмәкче буласызмы? Минем кәҗәм ит ашамый диләрме әле? Шаяртуыннан канәгать калып, бу юлуда колаклары селкенгәнче кычкырып көлде. Иң михнәтле заманда да җиңел яши белә торган кешеләрнең берсе иде бугай майор. Кемгәдер кирәк булган бу карашкы процесс. Егетнең сәдәбенә пальто такканнар. Үткән биткән. Хәзер сүз Маликовны судан кыры чыгару турында барырга тиеш бугай. Мин белгән кешеләр әманәткә чыгарып булыр дип сөйләнделәр. Тик гаепләнүченең ришвәт бирү фактын танып, беркетмәләргә кул кую шарты бар. Бу хакта мин сөйләшермен, ул риза булыр дияргә мәҗбүр булды Сәйет. Мәҗбүри булмаган сөйләшүләр нинди генә озын-озакка бармасын, барыбер подзалогның күләмен яисә кимәлен билгеләүдән коткара алмый. Кар белән аралашкан вак кумлы салкын җил зиһенне начар эшләтә. Икесе дә көтәләр. Әманәт хакында сүзне Сакманов башласа, бәһәнең зуррак куелачагын көттә тор. Синең үтенеч үзең башладың гәфән. Сүздән гамәлгә күчү җиңел түгел. Озаккара киткән тынлыкны хөкем оешмасы әгъзасы өзде. Тавыш каз бәпкәсе тиресидә йомшак, нурлы, үзенә тартып торучан килеп чыкты. 40 лимон сорыйлар, притом баксыларда. Мин арадашчы гына сумманы санап алам да Владимир Степановичка бирәм. Ул җаваплы кешеләргә тапшыра. Тегесе нәкъ шуның киресен талкыган иде. Изне яшерәләр дип эштән көлемсерәп куйды Сәйет. Аңа кемгә бирсә дә барыбер түгелмени? Егетне генә тизрәк азат итсеннәр. Дуганы артыграк бөгәләр бугай. Бәхәсләшеп карыйсы булыр. 40 күбрәк булыр. Егет барча мөлкәтен хәтта йөкле хатынын сатса да, ул чаклы акчаны җыя алмаячак дип сөйләнде ул. Майор иреннәрен бөреште, уртасы буш түгәрәк клиндер килеп чыкты. Мин арадашчы гына, башка ягы сезнең проблема. Миңа шул сонны атадылар. Риза булмасагыз, кулларны соңгы кат кысышабыз да, ничек диләр әле? Диңгездәге кораблар төсле төрле без төрле якка. Әллүр. Алай ук кырыс сөйләшмик инде. Ничек дигән әле Жаллат Сталин? Кеше бар, мәсьәлә бар. Кеше юк, проблема юк. Егет нахакка утыра. Өлкәннәрдән ярдәм көтә. Михрбанлы булыйк инде шул мискенкәйгә. Шул ният белән сезнең машинада сөрсенеп утырабыз түгелмесең, диде милиция майоры бераз йомшара төшеп. Сиздермәскә тырышып кына утыргыч кесәләрен капшап алды. Сәйит күзеннән бу хәрәкәт читтә кала алмады. Сөйләшүне язып баручы нәмәстәкәйләр эзли. Зинһар шикләнмәгез, курыкмагыз. Без җитди кешеләр. Сораганның яртысы җитмәсме? Бигрәк юк эш өчен интегә бит егет. Сөйләшеп карармын. 30-дан да төшмәсләр. Мин таныштыручы функционер гына. Ничек әйтерләр? Машинаның алгы утыргычына шыпырт кына Владимир Степанович кирип шумды. Ул янәсе берни белми, берни ишетми. Аңа арадашчы вазифасы гына йөкләтелгән. Сәйит дус, яхшы коньягың булса, азмас тәмлек тә, мин киттем, зрә вакытым юк. Әлбәттә инде машинада затлы шәрабы да, кыйммәтле шоколады да табылды. Күңеле йомшап китеп, әманәт бәясен төшерүдән куркып, майор эшүдән баш тартты. Һәр хәлдә аның бу тәртибен Сәйит шулайрак юрады. Хакимият вәкиле исә бераз салып алгач, Сәйитнең колагына пышылдады. Бәяне төшертәм мин бу фараоннардан, барыбер 30 кирәк булыр. Әйе, берәү дә акчаны үзенә алмый. Берәү дә заяга килгән малдан баш тартмый. Якынча аңлашудан соң Сакманов Казанга кайтып кешеләрен акча алыштыру бүлмәләренә йөгертеп, тиешле тәңкәләрне, яшел шайтаннарны җыештырып килде. Дөя сыртының икенче өркәшен үтәсе калды.
Анысы да Гөрди бабай түйінін шешуден жеңіл булмады. Әҗерне алуга берәү дә каршы түгел. Җиһан халкы бу яссылыктан килеп бәяләгәндә кыл икегә бүленә икән. Берсе бирүче, икенчесе алучы. Нәкъ җаллат һәм аның корбаннары кебек. Тик үзен хөрмәт иткән, җиңел яшисе килгән берәүнең дә үз фамилиясын кабул итүчеләр исемлегендә күрәсе килми. Бу эшне башка кеше, үзгә зат аша башкару җайлырак. Кемнеңдер бөкре булуыннан аңа ни зыян? Ахыр чиктә аяқчыланса да, борынга томау төшмәсен. Янәдән кунакханәгә килеп урнаштылар. Пошымлы көтү 3 көнгә сузылды. Кунакханәгә Владимир Степанович үзе шалтыратты. Бүген сезгә Маликов белән күрешергә рөхсәт алынды. Сәгать 10-да төрмә янында көтегез. Сезнең кырга таныш майор белән үзем килермен. Үзегез генә булыгыз, артык сораулар бирмәгез. Офицер белән икәүдән икәү генә калгач, теге көнне сөйләшкәннәр хакында сүз катыгыз. Минем белән бу хакта фикер алышу булмады. Аңлаштыгызмы? Алдан килешенгән шартнамә тулысынча диярлек үтәлде. Дала каласының иләк аша уздырылган 10 кебек вак тузанын әллә ничәнче тәүлек үпкәгә тутырганда Сәйид Мисхәт Маликовны күрү бәхетенә тарыды. Очрашуга үсмерләрчә дулкынланып барды. Нияте әүвәл Маликовны мондый ахмаклыгы өчен эттән алып эткә салып сүгү, иң әшәке сүзләр белән әрләү. Әмма Мисхәтне күрүгә бар ачуын онытты. Әлфиянең бәхет сандугачын танырлык түгел иде. Сөяккә генә калган. Элек сәламәтлек аңкып торган алсу яңакларына җир төсе менгән. Сирәк сакал мыек баскан йөзе тартылып, кичерәеп калган. Борыны белән колаклары гына тырпайып тора. Төссезләнгән коңгырт күзләрендә яшьлек ялкыны, яшәү дәрте, иман рухы сүнгән. Битараф ваемсызлык өстенлек алган. Дөресрәге, кайчандыр сөйкемле күзләре капкынга эләккән йырткыч җанварныкына охшап калган. Элеккеге шук, шаян, иркәләнеп артистланырга яраткан Мисхәт Мишаны алыштырганнар диярсең. Үз-үзен тотышында, карашында, тәртибендә шөреп шалымнарын сиземләде Сәйид. Нәсел, ген, асыллык, затлылык турында күпме сөйләсәк тә, кешене калыплауда тирәлек, мөхит кебек әкәм-төкәмне шуттан ташлап булмый икән. Рәсәйле бер кайчанда инглиз, француз язучысы кебек фикерли алмас. Гоголь, Достоевский, Толстой кебек каләм ияләре испан, итальян җирлегендә туа алмый торгандыр кебек шактый сәер уйлар өйрәмәсе узды күңеленнән. Бер-берсенә кара каршы атлап, аралары 2 аршынлап калгач, тукталып төртелеп калдылар. Сакмановның йөрәге янәдән шәншеп әрнеп алды. Соңыннан Мисхәт, Сәйид Яруллович терелеп үзе килеп алмыйча, төрмәдән чыкмаска булган идем дип кикрикләрен киерсә дә, бүген хәле шәптән түгел иде. Сәйид абый дип кенә әйтә алды егет, хуҗасының куйнына капланып. Сүзенең көче югалды. Сакманов егетнең тырпайып торган очлы җилкәләреннән кышты, кабыргаларын капшады. Ни хәл, Мисхәт? Нәрсә булды? Ничек килеп кирдең бирегә? Нишләттеләр сине бу мөртәтләр? Хәзергә берни сөйли дә аңлата да алмам. Үзем берни төшенмим, бик каты кыйнадылар. Синяклар һаман төшми. Әлфия ничек анда? Исән-сау хатының. Сине көтә. Балаңны көтә. Мин нәрсә? Сез исән-сау калдыгыз, Аллага шөкер. Мин ахмаклыгым белән килеп каптым. Каты изделәр. Фикернең җебе, сүзенең рәте бите юк. Очрашу сөенеченнән шулай каушап калдымы, әллә чыннан да дөмбәсләп хушын алганнармы бичараның? Баласын табарга да сорагы җитә торгандыр инде мискин кәемнең. Аларның сорагы билгеле. Синеке кыенрак. Вакыт аз. Сине нәрсә өчен, нинди статья белән яптылар? Берничә минут эндәшми торганнан соң күптән башын катырган мәсьәләне ниһаять калкытып куярга җөрьәт иткәндәй сөйли башлады. Зиһене ачылып киткәндәй булды. Взятка биргән, дөресрәге бирергә маташкан өчен дигән ярлык тактылар Сәйид абый. Рәтләп тикшермәделәр, 2 кат следовательгә, бер тапкыр прокурорга алып бардылар. Шуның белән бетте. Безнең камерада судсыз нисез 3 ел утыручылар бар. Әйтерсең лә андый кешеләр дөньяда юк. Бер бабай күрше сарыгын урлап суйган өчен 2нче ел инде шунда ята. Мин аны үземнеке белән бутаганмын, ичмасам итендә тәмләп карый алмадым. Шунысы үкенечкә калды ди. Үзең турында гына сөйлә. Сүз күәсе ачылып киткән егет ифрат җиңел күчеш ясады.
Взятка бирү фактыңны таны. Шуннан соң сразу суд булыр, условны срок биреп иреккә чыгарыбыз диләр. Мин аларга ышанмыйм. Мәкер җәтмәсенә килеп кабудан куркам. Кул тамгасын салуга 5-6 елны шәпәрләр. Бу статья буенча 8 елга чаклы утырырга була икән. Мисхәтнең күңелендәге моң зарыннан ата казга булса да сөйләп бушанасы килүен аңласа да, вакытның иләмәгән ши тире кебек кыскара баруын хәтерендә тоткан Сәйид яшь дустының кайнар нутыгын бүлдерде. Мисхәт, мине ихтибар белән тыңла. Туңбаш булма, аңларга тырыш. Сиңа барча кәгазьләргә дә риза дип кул куясы булыр. Соң бу бик ялганны раслау, үзең гариза язып тамукка керү була түгелме? Әле генә радиодан ишеттем. Пушкин бабабыз шыр тиле генә үзгәрми, фикерен яңартмый дип акка кара белән язып калдырган икән. Мин взятка бирмәдем. Андый уем да юк иде. Сез дә минем муенга илмәк салырга ярдәм итәсез түгелме дип Мисхәт карыша үпкәли башлады. Тәне җәрәхәтленең рухы тиз сына икән. Җәйлеп, сөйләп, тәфсилләп аңлатырлык арасы да юк ичмаса. Синең гаишникларга акча тәкъдим итү фактың өлкә хөкем оешмалары өчен кирәк диделәр. Соңгы 3 елда әлеге мәддә буенча берәүне дә каптыра алмаганнар. Мәскәү канәгатьсезлек белдергән. Синең имзаң аларга күптәннән көтелгән язгы яңгырдай тансык. Шылдымы? Яшьлеге белән кәҗәләнеп, ябык чырайын шалшайтып торган егеткә Сәйид соңгы дәлилен китерде. Билдән түбәнрәк тондырырга туры килде. Бер көтмәгә сине ришвәт бирүеңне танып кул куйган булгансың икән инде. Хәзер нәрсә кире биткән булып кыланасың. Мисхәт балаларча көрсенеп куйды. Булды андый хәл. Бик нык кыйнаганнан соң. Аңгы минге хәлемдә идем. Су бирербез диделәр. Анда да алдадылар. Соңыннан имзамнан баш тарттым. Җитди булмаган. Намусыңа, гамәлеңә каршы булса да, хәзер имзаңны янәдән сырла. Шуннан соң сине под залог сразу чыгарачаклар. Әлфияң янына алып кайтып китәбез. Чынлапмы? Судсызмы? Кәмит уйнап торырлармы, юкмы, ул хәтлесен әйтә алмыйм. Тик зур сумма сорыйлар. Бер өлешен ширкәт күтәрер. Безнең йомыш белән эләккән булсаң, барлык чыгымнарны да үз өстебезгә алыр идек. Бу очракта үткәреп булмас. Шәхси мәнфәгатьләре белән йөргән диярләр. Мисхәт мәсьәләнең асылына төшенә башлады. Күпме сорыйлар? Сакманов 4 бармагын өскә күтәрде. 4 миллионмы дип пышылдады сөенечле тавыш белән Мисхәт. Әлфиядә бар ул чаклыгына, китереп бирер. 40 диде Сәйид акрын гына. 4 белән пышыранып торырлар дисеңә. Әле бу хәтлесендә долларларда гына, бары тик 93-нче ел һәм аннан соңрак басылганнарын гына бирү шарты куюларын мәхбүскә шишеп тормады. Маликов анык карарга килде. Машинамны сатармын, әлегә җәяү йөреп торырбыз. Свидание окончено, диде алакыла киемле сакчы. Соңгы сүзем шул, кирәкле кәгазьләрне мин инде алып килдем. Син барча беркетмәләргә хәзер үк кул куй. Укыган бул, хатын кыз кебек исем өчен генә карышкан бул. Егетнең ничектер күңелен күтәрәс килде. Түз Мисхәт, түз, күп калмады. Минем әткәй, кәҗә үзе пырдымсыз булса да, аның тиресе чыдам дип безне үртәргә ярата иде. Тал чыбыгы белән иркәләгәннән соң. Тиешле әманәтне майор белән Владимир Степанович үзләре әйтүенчә шәлпек кулларга илтеп тоттыргач, Сим-Сим агай нәкъ әкияттәге шикелле Казаматның 7 йозаклы ишекләрен кайрып ачып, аннан Бухенвальд әсирдә ябык бер егетне төрткәләп иреккә чыгарды. Әйтерсең лә ул үзе теләп төрмәгә кергән дә чыгып китәргә теләми, карыша. Бу мәхбүс Мисхәт Маликов иде. Барча беркетмә кәгазьләрен, гаепнәмә шартнамәләрне Сакмановның кулына тоттырдылар. Теләсәң яндыр, теләмәсәң сатып эч. Төрмә ишеге белән бергә мәсьәлә ябылды. Ләкин аның зилзиләсе әле байтак еллар дәвамында Мисхәтнең төшенә кереп йөдәтәчәк. Зиндан ял йорты түгел икән шул. Мисхәт үзе өчен нәтиҗә ясады. Бу тормышта үзеңне раслый алмасаң, җәмгыятьтә урыныңны билгели алмасаң, таптап китәселәрен көт тә тор. Үзеңә кирәген кулың белән суырып ала белмәсәң, аякны сузарга туры киләчәк. Алар урамга чыкканда, кыш килеп җитеп, йолдызлар сыман эре кар бөртекләрен уйната башлаган иде инде. Мисхәт өчен анысы да тансык. Кешәя барган оппак карга ул битен, күзләрен куйды. Ябалакларны күкрәгенә кертте. Бу кар минем өчен ява. Мине тәбрикли дип балаларча сөенеп, инҗеләрне тотарга, кулына җыярга кереште. Шулай да җилгә каршы барасы килмәде.
Ул инде элеккеге Мисхәт түгел иде. Азатлыкның кадерен белмибез. Аның һәр мизгеле төрмәнең 6 айына торырлык икән дип уйланып, Маликов машинага кирип шумды. Юлны җиңел үттеләр. Аның өчен икенче улуг сөенеш Әлфиясен кочагына алу бәхете иде. Мәхбүснең төссезләнеп калган күзләрендә кайнар ышкын кабынды. Üzülüplәр ярата икән хатынын. Сүзләренең мәгънәви төсмеренә игътибар итмичә, лепелдәвен, үзенекен тукуын белде. Әлфиякәем, бик сагындым үзеңне. Анда да, тегендә миңа син җитмәдең. Иренең ташландык бакча казыклары төсле тырпайып калган иң башларын сыйпый-сыйпый, Әлфия төрттөреп куйды. Мине үзең белән төрмәгә аласың булган. Дөньяның күпме улуг улы, кызы зинданда туган. Маликов шаяртуны кабул итәрлек хәлдә түгел иде әле. Синең акыллы киңәшләреңә мохтаҗ идем мин. Хәер, мин гел синең белән сөйләшеп табышып яшәдем. Төрмәдә бит үзең теләгән дусларны сайлап алып булмый. Базардагы шикелле кыланып, нәзберлекләнеп йөри алмыйсың. Камерага кемне китереп ташлыйлар, шул синеке. Анда Әлфиякәй кемнәре генә утырмый. Жуть, акылдан язарлык. Шунысы кызыклы. Яңа утырган кеше әле шыксыз үрдәк баласы төсле башкалардан аерылып тора. Берничә айдан ул шул ук мунча пәриенә әйләнә. Җылы якта озак яшәп, пылау ашап, үзбәккә охшый башлаган татарлар төсле. Мунча пәрин күргән кешедәй сөйләнәсең тагын. Ул миңа хәзерге килеш килбәтемә охшагандыр дип уйлыйм, матурым. Шаяртырга тырышса да, авыр һәм күңелсез үткәне күз алдына килдеме, Мисхәтнең күзләре дымлана. Булып узган хәлләр кара тамга кебек артында торса да, бу минутта аңа рәхәт иде. Зарланыр кешең булу үзе бәхет икән. Мин кыйнауны, авыртуны авыр күтәрдем. Шуңарда миңа интеллигентик дигән мыскыллы кушамат тактылар. Күнектем анысына да. Кыйналган урыннарыңны үзем иркәлим, үбеп төзәтермен. Кочагымда барысын да онытырсың дип бөтерелде Әлфия. Прокурорга допроска алып килгәндә аркам, янтауларым кара күмер төсле иде. Мине милициядә тукма бүтерә яздылар дидем. Уйлап чыгарма, сине берәү дә кыйнамады дитеге. Син әле безнең губерна кешеләренә яла ягырга җыйнасыңмы? Провокатор, сексот. Ачуым, үпкәм, рәнҗүем бугазыма килде. Ашык тәрәзәдән сикерергә дигән уй узды миемнән. 3нче кат, аста сөңге төсле очлы тимер рәшәткәләр, шуларга барып төшәм дә Кытылам бу рисвайдан дим. Шунда кулагыма синең тавыш килде. Мисхәт, җаным, тилермә. Мин, Әлфияң бар. Сине яратам мин. Тиздән туачак балабызны ятим итмә. Уемнан кире кайттым. Юк, мин түзәргә, яшәргә, җиңәргә, Әлфиямне бәхетле итәргә тиеш дип, тиле хисемне йөгәнләдем. Ачуым кабынды. Шунда күлмәгемне изүдән айырып йыртып төшердем. Прокурор урындыгыннан сикереп торып, өстәл тиеп кычкырынырга тотынды. Алып китегез бу хулиганны, арт сабагын укытыгыз, артык күземә күрсәтмәгез. Милицияга алып кирип тагын изделәр. Үзләре арыганчы дөмбәсләделәр. Иреннәремнән ак күбекләр бәреп чыга башлагач кына туктадылар. Бөтен тәнем ялкын, башта тоташ гүләү, кайсы җир авыртканны да белмәссең. Чөнки сызламаган, сыкранып иламаган бер әгъзәмдә калмаган иде. Үтереп эчәсе килә, су сорадым. Әүвәл менә бу кәгазьләргә кул куй, аннан бер графин салкын шишмә суы китерәбез ди берсе. Мин идәндә аунап яткан килеш укымыйча ук ниндидер кәгазьләргә фамилиямә охшаш тамга салдым да аңымны җуйдым. Су бирделәрме соң дигән соравына җавап ишетәсе килде Әлфиянең. Хәтерләмим эчкәнемне, алдаганнардыр. Иң кызыклы ачышым шул булды, Әлфиякәй. Мине тоткан гаи дәһриидә, иң әшәке кыланган прокурор да, икесе дә милләтләре буенча татарлар икән. Алар безнең яклыкылар түгелдер. Гаиныкын белмим. Прокуроры Оренбург өлкәсенең көньягында туып үскән җаһил ди. Татарча белә, ну сөйләшми ди. Озын торыклы, олы башлы, пинжәгенең кыска җиңеннән тырпайып чыгып торган кызыл йөнтәс куллы, мәче күзле абзыйны мин күрүгә үк яратмадым. Дөрес эшләгәнсең дип хуплауны кирәк тапты куштан хатын. Мисхәтнең эчендә кайнаган нөктәле рәнҗүен, үчен, саруын чыгарырга кирәклекне аңлап,
aldan уйланылган нәүмизле ялагай фикерен Әлфия дәвам итте. Ул кылый авызлы, киек күзле, бис ияге тәкә мөгезедәй алга чыгып торган, җирдәй тиреле, йоны кырылган куркыныч убырга охшаган сволочның кирәген бирермен әле. Минем кулга килеп кенә керсен. Ир зат хатынының аны ирештереп шаяртуын аңышып җитмәстән өстәп куярга кирәк тапты. Нәкъ менә шундый ифрат ямсыз адәм иде ул. Дөрес, хәзер мин аның йөзен хәтерләмим дә инде. Нәсел дошманнарыннан үч алгандай рәхәт булып китте икесенә дә. Ирен киренке хәләтеннән коткару әмәлен тапкан Әлфиянең иреннәрендә кояш нурларыдай иркә елмаю балкый. Шуннан инде аяк куллары сызлаусыз булсын, мең рәхмәтләр үзенә Сәйид Яруллович килеп җитте. Бу юлы аның үтенече белән кыек-мыек имзамны сырладым. Минем өчен акчаны ул түләде. Күпме, ничек, нәрсә, миңа ләммим. Ахыры хәерле булсын Мисхәтигем. Батырлыкка кайда да урын бар диләр иде мәктәптә укыганда. Тик ул урыннан ераграк торырга кирәк дип Әлфия вәгазь уку, акыл сату гадәтенә, старостылыгына тугры калып нәтиҗә ясады. Һәр кем язмышына үз маңгае белән бәреп керә диләр. Бираздан маңгай адәм баласына паштучны бирелә. Аны саклый һәм горур йөртә белергә кирәк дип өстәде хуҗабикә, мәсьәләне ябып. Мисхәт иркәләнеп, шытлыкланып, колагын, иреннәрен Әлфиянең корсагына куеп тыңлаган булды. Нәрсәдер сизеләме? Дигән булды ханым, Мисхәтнең йомшак шәшен сыйпап. Аягы белән китереп сылады. Әттәм, бар әле урыныңа утыр, булай да кысан ди. Китаннан, шаяртма дигән булды Канәгать ханым. Валлаһи дим. Шул чаклы ябыккансың, кыры сөяккә калдырганнар. Син җибәргән продуктлар акча исәбенә генә исән калдым. Тешләр селкенә башлаган иде. Синнән килгән сарымсак коткарды. Шуны саклап тотып, һәр көнне аз-мазлап ашарга тырыштым. Аш казаның ничек? Син бит гастритмы, язвамы борчый дигән иең. Иркә тормыштан килгән шир булгандыр ул. Үзе турында бер тапкыр да искә төшермәде. Әлфия фил сөяге төсендәге тиреле битен сыйпап алды. Дымлы иреннәрен бөрештереп әйтеп куйды. Сине Мисхәтем Оренбургка аш казанында оларга махсус барды диярбез. Малайыбызга, я кызыбызга. Мисхәткә җанашы белән килешеп, баш кашудан үзгә юл калмады.